Фәүзия Бәйрәмова. Кырык сырт. Маһинур абыстай кайтканда ук авыру иде. Идән астына төшкәч, бөтенләй бетте. Кыры ютәл күкрәгенә ябыша да, тынны буып йөткертә башлый. Бер йөткерә башласа, сәгатьләр буе йөткерә. Моны күреп, өйдәгеләр нишләргә белми. Бигрәк тә Сабира өзгәләнә. Әнисе өчен ике юлның кайсын сайларга белми. Өскә чыкса, аны төрмә көтә. Аста исә ул ширдән бетәргә мөмкин. Үзе өйдә вакытта ул әнисен идән астында тотмады. Ишектә чит кеше күренсә, тизрәк аска төшерде. Шайтан Шакир бөтенләй әрсезләнде. Кызгын кебек көн сайын алар тирәсендә бөтерелә. Бер кергәч чыгып та китә белми ичмасам. Сәгатьләр буе теленә салынып утыра. Тимерче Гариф аны бер селтәнүдә капканың теге ягына тотып ата ала алуын. Әмма власть алар кулында бит. Бәйләнсәң, башың төрмәдән чыкмас. Сугыш батыры дип тә тормаслар. Хәзер йорт аралаш куылган да сөрелгән. Сабира әнисе өчен ут йота. Салкын түбән өйдә бөтенләй авырып китәр дип курка. Йөткерә башлар да, Шайтан Шакир ишетеп алыр дип хәвефләнә. Шайтан Шакир барында әнисе аста берничә тапкыр шулай йөткерә башлагач, Сабира дөбер-шатыр идән өстендә йөрергә, кычкырып сөйләшергә тотынды. Ул күренгәч, Гариф та кычкырыбрак сөйләшә башлый. Балалар да дөбер-шатыр киләләр. Аларны беркем тыймый. Шулай итеп, алар да әбиләренә өйдә чит кеше барлыгын хәбәр итәләр. Аның йөткерүен каплыйлар. Шулай итеп, үз кызында кача-пуса яшәп, инде җәйдә үтеп бара иде. Асылгәрәй карт һәм балалар һаман күренми. Бу дөньяда Маһинур абыстайның бөтен көткәне бары тик алар гына. Инде җәяү кайтсалар да, әллә кайчан кайтып җитәрлек бит. Нәрсә булды аларга? Ник берсе бер күренми, хәбәр бирми? Монда кайткач аларны нәрсә көтә? Җиңнәрен сызганып Шайтан Шакир көтеп тора. Туган җирләрендә менә шулай базга качып яшәү көтә. Тотылсалар төрмә, яңадан сөрген көтә. Буларны хәзер Маһинур абыстай да бик яхшы аңлый иде. Сөргендә вакытта ул Аллаһтан бер генә нәрсә сорады. Туган ягына кайтып җитүне. Мәңгегә шул туфракта калуны. Гүриясе булып ач далада, уртак чокырда ятасы килмәде аның. Аллаһ аны исән-сау кайтарып җиткерде. Инде Маһинур абыстай үзе дә сизенә. Аның гомере ахырга якынлашып килә. Аның хәзер дөньяда бер генә теләге калды. Ирен күреп, бәхиллеген алу. Ире исән булса, балаларга юкка чыгарга ирек куймас. Аның исәнлеген белсә, ул да тыныч күңел белән китәр иде. Ул хәзер Аллаһтан ире кайтып күзенә күренгәнче гомер сорый. Көннәре санаулы калып бара иде. Җәй уртасы үтүгә көннәр кинәт кенә салкынайтып җибәрде. Тоташ яңгырлар башланды. Кояшның җылысы сүрелде. Авыл өстен болытлар каплап китте. Бәрәңге базында түгел, өйдә дә салкынча, дымлы иде. Алар җәй көне мич ягарга мәҗбүр булдылар. Көннең булай кинәт үзгәрүе Маһинур абыстайга да начар тәэсир итте. Бер ютәлли башласа, ул инде туктый алмас хәлгә килде. Моны күреп Сабира кискен карарга килде. Ул әнисен түбән өйдән өскә чыгарырга булды. Аның өчен әнисенең сәламәтлеге кадерле иде. Әни, мин сине бүтән идән астына төшермим, диде ул әнисен төнлә мунча керрегә алып менгәч. Бүгеннән өстә яши башлыйсың. Ни булса да булыр инде. Шайтан Шакир көндә диярлек керә бит, кызым, диде ана, ни әйтергә дә белмичә. Керсә керер, диде Сабира һәм үксеп елап җибәрде. Менә синең урынга мине алып китәр. Үзем китәм төрмәсенә дә, сөргененә дә. Әмма сине яңадан базга төшермим. Ана белән кыз кочаклашып озак еладылар. Һәм Маһинур абыстай яңадан идән астына төшмәде. Сабира аны бөтен барлыгын биреп, бала караган кебек карый башлады. Әмма ана сүнгәннән сүнә барды. Ул мич арасындагы җылы урыныннан сирәк чыга башлады. Көннәр буе тәхлил әйтеп, дуга кылып, намаз укып ята иде.
Оныклары аңа әле җиләген, әле җимешен җыеп китерәләр. Иртә кич җылы сөт эчерәләр. Әбиләрен иң тәмле ризыклар белән сыйларга тырышалар. Ә ул һаман ачтан үлгән балаларын уйлый. Тамагына ризык бармый. Исәннәре турында бер хәбәр ишетергә тилмерә. Һәм хәбәр озак көттермәде. Яңгырлы көннәрнең берсендә бөтен урам пычрагын ияртеп, өйгә шайтан Шакир килеп керде. Ул гадәттәгечә кызмача иде. Үзе ялт-йолт килеп карана, тыңлый. Шул чак мич арасында буыла-буыла Маһинур абыстай ютәлли башлады. Моны ишетеп өйдәгеләрнең коты чыкты. Хәзер шайтан Шакирдан бер ни дә яшереп булмый иде. Һәм ул туп-туры тавыш килгән якка китте. Чүпрәк чаршауны сыдырып ачты һәм урын өстендә яткан Маһинур абыстайны күрде. Ниһаять ул эзләгәнен тапты. Югыйсә җәй буе районнан аның башын ашадылар. Шушы контрларны таптырдылар. Имеш алар җәй башында ук гаиләләре белән Магниткадан качкан булганнар, инде күптән кайтып җитәргә тиешләр икән. Һәм авылда күренү белән шайтан Шакир аларны Бөгелмә төрмәсенә озатырга тиеш иде. Чөнки качып кайту ул инде башка статья. Менә хәзер берсе капкынга килеп керде. Димәк, башкалары да берәм-берәм эләгәчәк. Кайчаннан бирле качырып яткырасың бу кулак калдыгын дип җикеренде ул бер Сабирага, бер тынсыз калган абыстайга карап. Менә шушы көннәрдә генә кайтып керде әле, диде Сабира, ни әйтергә белмичә. Ялганлыйсың кулак калдыгы, социализм дошманы дип акырып җибәрде шайтан Шакир, бөтен өйне дерелдәтеп. Алар инде җәй башында ук качкан булганнар. Качсалар, кайда соң алайса, диде Сабира аның кычкыруыннан курыкмыйча. Качкан кеше бер кайтып җитә ул. Урал арты дөнья чите түгел. Кайда соң алайсалар? Бер кая китә алмаслар, эләктерерләр, диде шайтан Шакир кулларын уып. Менә монысы капкынга төште бит. Ике кызларын кире тотып җибәргәннәр инде. Юлда кәкрәймәгән булса, картлаш та кайтып җитәр, малайлары да. Һәм без аларны шап. Шайтан Шакир үз эшеннән канәгать иде. Әйтерсең яу кырында иң зур дошманын тоткан. Бу гаиләнең язмышы хәзер аның кулында иде. Ә кем уйлаган? Моннан 15 ел элек кенә ул Асылгәрәй картның ишек алдын сыбырып йөри иде бит. Ул вакытта карт түгел иде әле. Дөнья җимереп яшәп яткан данлыклы мулла иде ул. Сабира да әле ул вакытта җиләк кебек яшь кыз иде. Аның кәләшен урлап качкан Рауил үсмер малай иде. Маһинур абыстай да яшь иде әле ул вакытта. Кес-кес басып кына тарантаска утырып, парлап кунакка чыгып китәләр иде. Балалары кайсы уйнап кала, кайсы укып йөри, кайсы табигатьтә хузурлана. Ә шайтан Шакир эшли, аларның мал абзарларын чистарта. Дөрес, хәзрәт яхшы түли иде. Ризыктан өс-баштан өзмәде аларның гаиләсен. Ә шайтан Шакирлар авылда иң фәкыйрь гаилә иде. Әтисе эчеп гомер буе әнисен кыйнады, гарип калдырды, кабергә кертте. Балалар көтүләре белән ач булдылар, урамда кундылар. Менә шунда Асылгәрәй хәзрәт кызганып аны үзенә эшкә алды. Һәм шайтан Шакир ул вакытта бөтенләй башка төрле дөнья, башкача яши торган кешеләрне күрде. Малай аларның бу тормышыннан, балаларның мондый бәхетеннән гомер буе үлеп көнләште. Үзләрендәге мәхшәрдә аларның гаепләрен күрергә тырышты. Кем уйлаган, 15 елдан соң Мирзаяннар нәселе шулай пранзаран килеп бетәр дип. Менә бит совет властының көче, менә бит партияның кудрәте, кемнәрне кем итте? Аның уйларын сизгәндәй, мич артыннан Маһинур абыстайның зәгыйфь тавышы ишетелде. Нигә дип безгә шул хәтле каныктың син, Шакиренем? Син безнең күз алдында үстең бит. Без сине рәнҗетмәдек. Тамагың тук, өстең бөтен булды. Сезнең тизәкне җыепмы? Сез мине үсмер баланы хезмәтче итеп тоттыгыз, кулак тәреләре. Һәм совет власты сезне белеп илдән сөрде. Бездә эшләмәсәң, җыелып башка үлә идегез бит ул исерек атагыз белән. Хәзрәт сине жәлләп эшкә алды.
Бөтен гаиләгезне ашатып, киендереп торды. Рәхмәтең шушы аңа. Шуның өчен безне сөргенгә сөрдеңме? Аллаһ алдында җавап бирүдән курыкмыйсыңмы? Шайтан Шакир корт чаккандай баскан урынында сикереп куйды. Ул эчеп үлгән әтисен дә, әтисе кыйнап үтергән әнисен дә искә төшергәнне яратмый иде. Ә бу Коръән кортлары шуның белән биткә бәрергә генә торалар. Яңа властьны күрә алмыйлар. Совет мондыйларны бик белеп сөргенгә куды. Мондыйлар белән яңа тормыш корып булмый. Сезне мин түгел, Совет власты сөргенгә сөрде, буржуй тәреләр, дип кычкырды Шайтан Шакир, карчыкның борын төбендә йодрыкларын уйнатып. Һәм бик дөрес эшләде сездәйләрне куып. Чөнки мондый чит элементлар белән социализм төзеп булмый. Сезнең кебек кулак контрлар колхозларга эшләп китәргә ирек бирмиләр. Шайтан Шакир тыгылып туктап калды. Чөнки аның ятлап алган кызыл сүзләре беткән иде. Теге елларда хәзрәт күпме тырышса да, аны укырга язарга өйрәтә алмады. Яңа лифкә дә аның башы җитмәде. Ул тырнаштырып, кул куярга гына өйрәнде. Шуңа күрә ул авылның иң гыйлем, иң чибәр кызына өйләнергә теләгән иде. Яңа тормыш төзегәндә ярдәмчесе булыр дип. Ә ул менә шушы кулакларның малайын Рауилне сайлап алды. Язылышкан җирдән аның белән атка утырып качты. Кайсы яктан гына килеп карасаң да, Мирза Мирзаяннар нәселе Шайтан Шакирның юлына аркылы төшкән булып чыга. Ягъни аның өлешенә кергән. Һәм монда аларның нәселе калмаска тиеш. Бу кортканы да тиз арада бөгелмәгә затырга кирәк. Ятмасын монда кеше кытыртып, дөнья сасытып. Ул аны бүген үк биредән сөрер иде. Әмма урамда кыйып яңгыр ява. Атлар җигелмәгән, үзенең дә кәеф башка. Бөгелмәдә күренеп йөри торган түгел. Бәхетең кортка, бүген яңгыр ява. Югыйсә хәзер үк бөгелмәгә лактырыр идем мин сине, диде ул, яхшылык эшләгәндәй кыланып. Иртәгә таң белән әзер тор. Кара аны, берәр мөгез чыгарасы булмагыз. Югыйсә бөтен гаиләгез белән Себер китәчәксез. Өйдәгеләр тынсыз калдылар. Әлегә ниндидер өмет бар иде. Шайтан Шакир авыру карчыкка кагылмас дип уйлаганнар иде. Ә ул әнә иртәгә үк әзер булырга куша. Ничек инде авыру, үләргә торган карчыкны төрмәгә озатасың? Шул хәтле җирләрдән туган җиренә кайтып егылган кешене яңадан сөргенгә сөрәсең. Ул анда барып та җитә алмаячак бит. Юлда ук үләчәк. Әнинең хәле авыр, Шакирҗан, диде Сабира, нишләргә белмичә. Барып җитә алмаячак ул анда. Кагылма әнигә. Әйтмә аны монда күрүең турында. Синнән бу хакта беркем сорамый бит. Миннән көн саен алар турында сорап торалар, диде Шайтан Шакир кәпрәеп. Мин монда һәркем өчен җавап бирәм. Мин монда Совет власты. Син мине шул властька каршы эшләргә кытыртасыңмы, мулла калдыгы? Үзеңнең дә Себер китәсең киләме? Дәшмә, кызым, диде Маһинур абыстай, буларны ишетеп. Шайтаннан мәрхәмәт сорама. Алладан сорыйк. Ни язган шул булыр. Һәм карчык тыны бетеп була-була йөткерә башлады. Сабира аның кайнар башын күкрәгенә кысты. Маһинур абыстайның ирен кырыйларыннан бәреп чыккан алсу кан аның алъяпкычына тамды. Моны күреп кечкенә балалар кычкырып елап җибәрде. Гарифҗан су алып килергә йөгерде. Шайтан Шакир күнитекләре белән дөп-дөп басып, өйдән чыгып китте. Аның артыннан идәндә пычрак эзләре генә торып калды. Маһинур абыстайның бит кулларын салкын су белән юып, җылы чәй ишертеп, урынына яткырдылар. Ул шактый вакыт тып-тын, бер нәрсә сөйләшмичә ятты. Аяк очында кызы Сабираның мышкылдап елаганы гына ишетелә иде. Кайгырма, кызым. Алла язмаган эш булмас, диде ана, кызын юатырга итеп. Барысы да Алла кулында. Һәм ул мине яңадан Шайтан Шакирлар кулына бирмәс, иншаллах. Сабира бер ни аңламыйча әнисенә карап торды. Нәрсә әйтергә тели ул? Шайтан Шакир иртәгә таң белән килеп җитәчәк бит. Аны бөгелмә төрмәсенә алып китәчәк. Авылдан чыгып качар урында юк. Качсаң да тотачаклар.
Ничек итеп ул әнисен яңадан төрмәгә биреп җибәрсен? Җибәрмәс өчен нәрсә эшләсен? Сабира бергәләнеп җавап эзли иде. Кызлар исән икән, Аллага шөкер, диде ана, җиңел сулап. Аларны шул станциядә ук тотып алган булганнар икән. Мин шуңа күрә таба алмаганмын. Мин Уфада күпме көттем аларны. Монда кайткач күпме көттем. Менә бит тәкъдирдә ничек язылган булган. Сабира шайтан Шакирның бу сүзләрен онытып ук җибәргән иде. Әнисе өчен бу бик мөһим хәбәр иде. Булай булгач, әти белән Солтан Хәким дә исән булырга тиешләр, әни, диде ул, аны юатырга теләп. Тотып анда кире кайтармаганнар икән. Димәк, алар юлда. Монда кайтып киләләр. Мин дә шулай уйлыйм, диде карчык сабыр гына. Һәм көтәм, кызым. Мин атаңны күрмичә китә алмыйм. Бер җиргә дә. Карчык башка сүз әйтмәде. Әкрен генә күзләрен йомды. Ул тәкъдиргә ышана һәм барысын да Аллага тапшырган иде. Ул бирегә инде бер җиргә дә китмәс өчен бөтенләйгә кайтканын белә. Һәм әкрен генә соңгы сәгатьләре якынлашканны да сизә. Шайтан Шакирлар барыбер өлгермәячәк. Асыл Гәрәй хәзрәт өлгерергә тиеш. Карчыкның күңеле шулай сизенә. Чөнки алар бәхилләшмичә аерыла алмыйлар. Карчык яткан җиреннән генә намазларын укыды. Күңеленнән теләк-дугаларын әйтте. Аның соңгы теләге ирен күрү һәм Зәйтуганда җирләнү иде. Карчык яткан җиреннән генә намазларын укыды. Күңеленнән теләк-дугаларын әйтте. Аның соңгы теләге ирен күрү һәм Зәйтуганда җирләнү иде. Ул бирегә шуның өчен кайтты. Инде китмәскә дип кайтты. Һәм ул моны яхшы белә иде. Бу төндә аның күз алдыннан бөтен гомере үтеп китте. Һәм аның бөтен гомере Зәйтуган белән бәйләнгән иде. Бала чагы һәм яшьлеге үткән Кол Шәриф инде хәтер туманына күмелгән. Зәйтуганны бер нәрсә күмә алмады. Хәтта сөргөн газаплары да. Аны хәтта магнитканың кара көннәре дә басып китә алмады. Ул әле яшел отау булып, әле аппак карга чумып, гел аның каршына килә иде. Чөнки Зәйтуганда Маһинур абыстайның иң бәхетле көннәре үтте. Биредә аның 9 баласы туды. Янында һәр вакыт әүлияләргә тиң ире булды. Нинди авыр борчулы елларда да ул гаилә йөген түкми-чәчми алып барды. Авыл аша аклар да, кызыллар да үтте. Ачлыгы да, сәнәкчеләр фитнәсе дә булды. Гаилә, йорт-җир үз урынында калды. Чөнки Асыл Гәрәй хәзрәтнең гыйлеме, дәрәҗәсе алдында барысы да чигенә, кечерәеп кала иде. Ул кыя кебек йорт-җирне, гаиләне, хәтта Зәйтуганны җил давыллардан саклап торды. Изге дугалары белән, зирәк акылы белән. Менә бу афәттән саклана алмадылар алар. Колхозлашу дигән сылтау белән кулак дип иң башта алар гаиләсенә ябырылдылар. Аннан башкаларны кыра башладылар. Кемне аттылар, кемне астылар, кемне илдән сөрделәр. Зәйтуганның әле мондый хәлне күргәне юк иде. Дөньяның асыл ире Асыл Гәрәйне, аның гаиләсен дә шушы газаплар һәм мәсхәрәләр аша үтәргә мәҗбүр иттеләр. Аның гөлләр арасында үскән чәчәк кебек балаларында. Менә алар җитәкләшеп берәм-берәм Маһинур абыстай каршыннан үтәләр. Гүя аның белән күрешеп, бәхилләшеп калырга телиләр. Аларның Зәйтуганда иң бәхетле көннәре икән. Әнә игезәкләре Рәйсә белән Мәрзия гөлләргә су сибеп йөриләр. Аларның иң яраткан эшләре шул иде. Алар һәр чәчәкнең исемен беләләр. Кышларын аларны аллы-гөлле итеп рәсем дәфтәрләренә ясыйлар. Сөлгеләргә чигәләр. Әнә кулына һәр вакыт китап тоткан Солтан Хәким. Ул кечкенәдән гыйлемгә хирыс булды. 10 яшендә шаулатып Коръән укый иде. Намазын калдырмады. Саҗидәсе кул эшләреннән тыш
Үй эшләрендә дә бик булган тырыш бала иде. Бер дә әнисе кушканны көтеп тормады. Барысын ялт итеп җыештырып куя иде. Сәгыйте дә гел әтисенә хуҗалык эшләрендә булышырга тырышты. Яшьтән кул арасына керә башлады. Гыйлемгәрәйдә ике якка да бар иде. Дингә дә, дөнья тормышына да омтыла иде балакай. Атасы кебек икесен бергә алып барырга тырышты. Намазын да калдырмады. Дөнья рәтендә белә иде. Гайшәсе кечкенәдән гаять әдәпле, тырыш бала булып үсте. Ул йортта әнисенә алмаш иде. Бөтен эне-сеңелләрен ул карап үстерде. Аларны эш рәтенә өйрәтте. Олылары Рауил белән Сабирасы кыюлыклары белән аерылып тордылар. Шуңа күрә тормышларын да үзләре теләгәнчә кордылар. Сабира үсеп җиткәндә инде дөньялар үзгәргән иде. Мулла кияүләр заманы үткән иде. Ул авылда тимерче егеткә кияүгә чыкты. Яратып өйләнештеләр. Яратып яшәп яталар. Мең шөкер. Димәк, башта ук тәкъдирдә шулай каралган булган. Сабираның биредә төпләнеп калуы язмыш дәфтәренә язылып куелган булган. Рауиле дә тормышын үзе теләгәнчә башлап җибәрде. Авылның иң чибәр кызына гашыйк булды. Һәм аны шайтан Шакир тырнагыннан урлап алып китте. Бәлки шайтан Шакир хәзер шуның үчендә уладыр. Мирзаяннар нәселен шуның өчен газаплыйдыр. Әмма Маһинур абыстайның бу минутларда газап турында уйлыйсы килмәде. Ул балаларыннан разы иде. Инде хәзер барысы да Аллаһ кулында. Балалары да югалмас, иншаллаһ. Калепләрендә иманнары бар. Берсенә таянышка икенчесе бар. Һәр хәлдә алар бу газаплардан котылырга омтылып карадылар. Кимсетелүләргә ризалашып ятмадылар. Мөмкинлек булу белән качып карадылар. Маһинур абыстай бу адымга баруларына һич кенә дә үкенми. Качарга ниятләп алар дөрес иттеләр. Бер көн, бер мизгел ирек барысын да алыштыра иде. Алар бер көн булса да иректә яшәп калдылар. Шәнешкеле тимер чыбыклардан, бараклардан, мылтыклы сакчылардан котылып тордылар. Бер көн булсалар да үз ихтиярларында булдылар. Ирекнең тәмен белделәр. Хәзер алар аны мәңге онытмаячак инде. Әлхәмдүлиллаһ. Ул үзе авылга хәтле кайтып җитә алды. Ул күкрәк тутырып туган як һавасын сулый. Зәйтуганның шишмә суларын эчә. Кызы кулыннан хәләл ризык ашый. Һәм аның соңгы йортыда Зәйтуган туфрагында булачак. Иншаллаһ. Таң алдыннан карчык әллә йоклап китте, әллә аңын югалтып алды. Ул бөтенләй үзе күрмәгән, белмәгән дөньяга китеп барды. Бу җирләр аңа таныш та кебек, юк та. Бу кешеләр аңа бик якында, бераз читтә кебек. Әнә башлары болытларга тигән биек таулар артында зур шәһәр җәелеп ята. Анда кыя таулар кебек биек-биек йортлар, ярты шәһәрне каплап киткән завод торбалары. Шуларның барысында узып күккә атылган мәчет манарасы. Карчыкның әле бер кайчанда мондый матур һәм мәһабәт мәчет күргәне юк иде. Зур елганың ярында, шәһәр уртасында, ул әйтерсең лә җир астыннан үсеп чыккан. Ә манарасы Урал тауларында үтеп китеп, 7 кат күккә менеп җиткән. Шул манарадан 7 кат күкләргә тезелешеп, аның балалары менеп килә. Иң алдан Асылгәрәй карт белән Маһинур абыстай атлыйлар. Алар артыннан ишле зур нәсел килә. Рауил һәм аның балалары, Сабира һәм аныкылар, Гайшәнең гаиләсе, Гыйлемгәрәй ялгызы, Сәгыйд ялгызы, Саҗидә ялгызы, Солтан Хәкимнең балалары, Мәрзиянең гаиләсе, Рәйсә ялгызы,
Һәм оныклар, аларның балалары, балаларның балалары. Әнә 7 кат күктәге манарадан Солтан Хәким бөтен шәһәргә яңгыратып азан әйтә. Азан тавышы Урал тауларына кадәр барып җитә. 40 сыртны исән-имин узып, туган якларга кайтып керә. Биредә Зәйтуганда да элеккеге мәчет урынында зур таш мәчет басып тора. Аннан Сабираның кече улы азан әйтә. Тик ул да Солтан Хәким кебек инде олы яшьтә. Чәчләре аппак. Монда Асылгәрәй картның туган нигезендә бөтен нәсел җыелган. Шул ук вакытта бу хәлләр узган заманнарда да бара кебек. Гөлләр арасында үз йортында Маһинур абыстай йөри. Аның яшь чагы икән. Ул Асылгәрәй хәзрәтнең мәчеттән кайтуын көтә. Чәчәкләр арасында җәйге бакчада табын кырылган. Чәй әзерләнгән. Өстәлдә җәннәт ризыклары. Бакчада баш очында оҗмах кошлары сайрап тора. Маһинур абыстайның күңелендә шундый рәхәт тынычлык, әйтерсең лә ул үз гомерендә бер кайгы хәсрәт күрмәгән һәм күрәчәк тә түгел. Аның күңелендә бер борчу юк. Ул бәхетсезлекнең, шир газапларның нәрсә икәнен белми. Бары тик рәхәт тынычлык, мәңгелек тынычлык. Әмма шул илаһи тынычлыкны бозып, кемдер капка дөбердәтә. Тик аңа беркем җавап бирми. Тупас тавыш тагы кабатлана. Маһинур абыстай авырлык белән генә күзләрен ача. Әле генә җанын иркәләгән күренешләр, кешеләр, хатирәләр юкка чыга. Таң яктысында ул үзен Сабираларның иске өендә күрә. Капкада кемдер бар ахры. Монысы кызы Сабира тавышы. Иртүк тагы шайтан Шакир килеп җитте микәнни? Монысы кияүе Гарифҗан тавышы. Маһинур карчык шунда гына тәмам ойнып аңына килә. Әйе, бүген аны Бөгелмә төрмәсенә озатырга тиешләр. Әмма ул үзенең инде моннан бер кайчанда китмәячәген белә. Тик башкалар моны белмиләр әле. Һәм капка артында тавыш көчәйгәннән көчәя бара. Әмма беркем дә капка ачарга ашыкмый. Көймә шуып кына Агыйделнең аръягына килеп туктады. Асылгәрәй карт кай тарафка барганын, күпме барганын абайламыйчарак калды. Ул бу су юлын йокылы-уяулы хәлдә үтте. Яралы җилкәсе бер әрнеп сызлады, бер җибәреп ычкындырып торды. Иң мөһиме, арттан куа килүче юк иде. Бу үсмер балада мәрхәмәтле булырга охшаган. Күңелендә миһербан булмаса, яр буена туктап, картны алып маташмас иде. Шуңа күрә Асылгәрәй картаның кая, кемнәр янына алып баруына борчылмый. Аларның яхшы кешеләр буласына күңеле белән ышана. Аңа хәзер кешеләрнең ярдәме бик кирәк. Чөнки ул үзе яралы, үзе аш. Карт малай артыннан чайкалып кына көймәдән төште. Сарбай да алар артыннан иярде. Алар шулай ишәүләп урман эшләтеп шактый бардылар. Бираздан аланлык кебек бер ачык җиргә килеп чыктылар. Аланлыкның аргы башында берничә урамнан торган кечкенә авыл күренеп тора. Рәт-рәт булып агач йортлар тезелеп киткән. Мондагы тәртиптән, чисталыктан ук биредә татарлар яшәгәнен чамаларга була. Урамнар киң, йортлар нык, капка-тәрәзәләр ялт итеп төрле төскә буялган. Аппак морҗалардан сыек кына төтен күтәрелә. Бу таныш истән башлар әйләнә. Зәйтуган искә төшә. Асылгәрәй картыны авыл тормышын бик тансыклавын, сагынуын аңлады. Аның кешечә ятып ял итәсе, мунча керәсе килеп китте. Әмма иң башта яралы иңбашы белән нәрсәдер эшләргә кирәк иде. Малай аны туп-туры үзләренең өйләренә алып кайтты. Әнисе урта яшьләрдәге татар хатыны булып чыкты. Капкада Асылгәрәй карт күренүгә ул ашыгып яулыгын бөркәнде. Сызганган җиңнәрен төшереп куйды.
Сарбай ишек алдында утырып калды. Асылгәрәй картны түрсәкегә кертеп салдылар. Малай әнисенә тиз-тиз генә нәрсәдер аңлатты. Мөгаен, үзе күргән белгәннәрне сөйләгәндер. Бар улым, тиз генә Кафия әбиеңне чакыр. Монда ансыз булмас, диде әнисе, картның кан саркып торган ярасын ачып карагач. Малай йөгереп чыгып китте. Хуҗа хатын ул арада картка чәй ясап эчерде. Алдына ит шулпасы, камыр ризыклары китереп куйды. Бу хәтле нигъмәтне күргәч, картның башлары әйләнеп китте. Сызлануын да онытып, бисмилла әйтеп, ризыкка үрелде. Ул бигрәк тә икмәккә тилмергән иде. Кайнар чәйнең тәмен оныткан иде. Ит шулпасын инде әйткән дә юк. Карт капкалаган арада хуҗа хатын чаршау артына кирип китте. Ашаганда аны уңайсыз хәлгә куясы килмәде мөгаен. Кеше якта аның нәрсәләрдер юганы, әзерләгәне генә ишетелеп торды. Ул арада Кафия карчыкны яртып малай да кайтып керде. Ул кимендә 90-ларга җитеп килә торган сырхаучы әби булып чыкты. Ягъни авылда кем авырса да аны чакыралар. Ул киндек әбисе дә, чыккан кулларны утыртучы да, сынган билләрне төзәтүче дә, яраларны ямаучы да икән. Карчык керә-керешкә Асылгәрәй картның иң башын ачып карады. Һәм хуҗабикәгә су кайнатырга кушты. Җизләгән, кумган, чиста сөлге, чүпрәк-чапрак әзерләргә боерды. Калган кирәкле әйберләре аның үзе белән иде. Шулар әзерләнгән арада бераз сөйләшеп тә алдылар. Агыйдел буендагы таулар арасындагы бу авыл Акбулат дип атала икән. Ул Бәзәл таулары шыгына киреп утырган. Аны бер яктан тирән елга, икенче яктан биек сыртлар саклап тора. Исеменнән үк күренгәнчә, авыл чыннан да саф татар авылы булып чыкты. Биредә шулай ук Мишәр очы, Типтәр очы дип аталган урамнар да бар икән. Кафия карчыкны Мишәр очыннан алып килделәр. Ул шушы авылның абыстайы да, киндек әбисе дә, табибы да булып чыкты. Җеназаны да үземә укырга туры килә, диде ул Асылгәрәй картны өнсез итеп. Менә миңа кем укыр инде, башка рәтен белүче юк. Җеназа уку иратларга гына тиеш бит, диде Асылгәрәй карт сызлануын да онытып. Безнең авылда ират юк бит, диде хуҗабикә дә сүзгә кушылып. Менә минем малай биредә бердән бер ират. Әмма ул яшь әле, рәтен белеп бетерми. Өйрәтүче юк. Карт телсез үнсез торган арада шабырдап су кайнап чыкты. Ләгән тастымаллар, кирәк-ярак инде күптән әзер иде. Мишәр карчыгы үзе белән алып килгән әллә нинди үлән тамырларны салып, Асылгәрәй картка куе итеп чәй әзерләде. Өшкереп аңа бирде. Бу хуш исле сәер чәйдән картның тәннәре йомшарып китте. Зиһене таралгандай булды. Бөтен күзәнәкләренә талгын рәхәтлек таралды. Аны чиста урын өстенә сузып салдылар. Ярасын чистартырга әзерләнделәр. Үзенең мөселманнар кулында икәнлеген белгәнгә, Асылгәрәй карт тыныч иде. Ул Аллага тапшырып күзләрен йомды. Һәм бераздан көчле дару үләннәренең тәэсирендә тирән йокыга китте. Карчык аның берни сизмичә үлем йокысы белән йоклавын көтте. Асылгәрәй картның борын төбендә үзенең үлән тамырларын төнәтте, һава алыштырды. Аннан соң җиңнәрен сызганып, бисмилласын әйтеп, эшкә тотынды. Ул яшьләрчә җитез һәм төгәл хәрәкәтләр белән картның иң башын утта кыздырган пәкесе белән ярып җибәрде. Һәм аннан кургаш кисәге тартып чыгарды. Пуля артыннан атылып чыккан кара канга ул бераз агарга ирек бирде. Шулай итеп, тәнне алга таба агуланудан сакларга тырышты. Аннан кисәк кенә үзе белгән тамырларга басып, канны туктатты. Яраның тирә-ягын бераз чистартып алгач, ул үзе белән алып килгән сыекчаларны чыгарды. Бөтен өйгә балавыз һәм шәйер исе таралды. Карчык аларны ярага сөртте. Тагын бер тапкыр җәрәхәт өстендә төнәтмәсен төнәтте. Аннан чиста чүпрәк белән тиз генә картның иң башын бәйләп куйды. Ул зур осталык белән бу эшләрне башкарганда, Асылгәрәй карт бала йокысы белән йоклый иде. Карчыкның бер туктамый Коръән укуын
ул юқарылаш кына ишеткән кебек булды. Хуҗабикә исә эш беткәнче мишәр карчыгы биргән тамырларны яндырып торды. Бөтен өй эче баш әйләндергеч хисләр белән тулды. Менә карчык эшләрен бетереп чәй эчәргә утырды. Асылгәрәй карт әле һаман йоклый иде. Сарбай исә ишек төбенә үк утырып аның торуын көтә. Ул хуҗасының уянасына, үз янына чыгасына ышана. Шуңа күрә өреп аны борчымый, хуҗа малай белән таныша тора. Бу малай да аңа ошый, чөнки ул Сарбайга кычкырмый, кайтуга аның ашарына шәрнә бирде. Бу йортта аның хуҗасына да, үзенә дә яхшы буласын ул эт күңеле белән дә сизә иде. Асылгәрәй карт айнып күзләрен ачканда, өйгә тавык шулпасы исе таралган. Шифалы үләннәрдән яңа чәй кайнаган. Табын әзер иде инде. Карт башта үзенең кайда булуын аңышмыйча ятты. Аннан барысы да исенә төште. Яралануы да, көймә белән төшүе дә, бу йортка килеп керүе дә. Карчык аңа ниндидер үләннәр эчерде, һәм ул изрәп йокыга киткән. Алдан сөйләшенгәнчә, карчык аның ярасын юарга тиеш иде. Иң башындагы көчле авырту бераз бетә төшкән, әмма сызлавы калган иде әле. Бу кургаш кисәге тәнеңдә шактый яткан. Шуңа күрә каныңны да бераз бозган, диде Кафия карчык пуляны аңа күрсәтеп. Шуңа күрә берничә көн каныңны чистартырга туры киләчәк. Юлың ашыгыч түгелдер бит. Асылгәрәй карт бу беренче тапкыр күргән кешеләргә нәрсә дип әйтергә дә белмәде. Дөресен әйтергә ул курыкты, кайдан качуын яшерде. Терелсәм, кузгалырга иде инде, дип кенә җавап бирде. Картның аркасына зур ястык терәп, җайлап кына утыртып куйдылар. Хуҗабикәнең исеме София икән. Ул юлаучы карт янында бөтерелеп кенә йөрде. Кырыендагы урындыкка яңа пешкән тавык шулпасы китереп куйды. Чәйен ясап китерде. Карт иң башта чәйгә үрелде. Аның иреннәре бик кипкән, өзелеп эчәсе килә иде. Ипләп кенә эчеп куйгач, ул хуҗабикәгә дә, Кафия карчыкка да зур рәхмәтләрен әйтте. Авырткан урын бераз сулкылдап торса да, карт үзен яхшы хис итә иде. Әйтерсең, иң башларыннан утлы кисәү алып ташлаганнар. Күренеп тора, карчыкның кулы алтын. Ул үз эшен яхшы белә иде. Кара урман уртасында иминлекне ул тотып тора иде. Бергәләп ашап эчә торгач, карт алар турында шактый белеп өлгерде. Алар да бу юлаучы картның гыйлем иясе, дин кешесе булуын сизеп өлгергәннәр иде инде. Акбулат авылында күптән инде дин кешесенең дә, иратның да булганы юк иде. Шуңа күрә алар Асылгәрәй картны бик сөенеп кабул иттеләр. Кая китеп бетте соң сезнең иратларыгыз, диде Асылгәрәй карт бик гаҗәпләнеп. Бер өлеше соңгы Совет сугышында бетте. Аклар да, кызыллар да, урыслар да, башкортлар да кирип безнең иратларны аттылар, диде Кафия карчык. Калганнарын урмандагы кыргый бүрҗәннәр харап итеп бетерде. Сине дә шулар яраладымы? Әйе, шул кавым. Тау араларында мондый кыргый кешеләр яшидер дип белмидем мин. Үз күзләрем белән күргәч кенә ышандым. Алар өчен бер нинди изге нәрсә юк икән. Аллам сакласын. Елгадан өскә менәрлек түгел. Теге якка чыгарлык түгел. Бөтенесен кырып бетереп баралар, дип сүзгә кушылды хуҗа хатында. Без башта аңламадык ни булганын. Ирләр ауга киткән җирдән дә юкка чыга, балыктан да. Безнең пишәнлекләребез дә Агыйделнең аръягында бит, өскелешендә. Анда алар кайдандыр килеп чыккан, җир асларын тишеп кирип яшәп яталар икән. Аларның бар кәсепләре кеше талау булып чыкты. Кеше үтерү диген, дип дәвам итте Кафия карчык. Ул мәҗүси кавым үз илаһәләренә адәм баласын корбан итәләр икән. Тау араларына качып, борынга кыргый диннәрен тотып яталар. Алар өчен Алла да юк, мулла да. Соң монда берәр власть бардыр бит инде. Нигә тыймыйлар бу явызлыкны, диде Асылгәрәй карт гаҗәпләнеп. Маңгайларындагы тамганы күргәнсеңдер бит, дип сорады Кафия карчык аңа җавап итеп.
Патша заманында эләксәләр, аларга шулай җәза бирәләр иде. Хәзер аларның барлыгын белүче дә юк. Ике заман арасында кысылып калган кыргыйлар алар. Нәрсә телиләр, шуны эшлиләр. Ничек телиләр, шулай яшиләр. Безнең тирәләргә килеп урнашулары бер бәла булды менә. Асылгәрәй карт шул чакта үзенең бу явызлардан җиңел котылуын аңлады. Ул шунда бетәргә дә мөмкин иде бит. Аллаһ Тәгалә аны бу юлы да саклап калды. Алардан качарга шушы баланы сәбәпче итте. Ул арада өйгә малай үзе дә килеп керде. Аны да олылар янына ашарга утырттылар. Асылгәрәй карт аңа сынабрак карады. Малай 12-13 яшьләрендә, ябык кына җиңел гәүдәле, аз сүзле тыйнак бер үсмер иде. Аның ашавында да, үз-үзен тотышында да, сөйләшүендә дә әдәп-әхлак сизелеп тора. Күрәсең, бала кечкенәдән дөрес тәрбия алган. Бу баланы миңа Аллаһ Тәгалә үзе сәбәпче иткәндер инде, диде Асылгәрәй карт аңа карап. Юкса хәлләрем начар иде минем анда. Бик начар иде. Алар сиңа да зыян салырга мөмкиннәр иде бит, улым. Ул тирәдә нишләп йөри идең соң? Мин анда хәтле менмәдем, бу ярда идем, дип җавап бирде малай. Үзебезнең аланлыкта печән әзерли идем. Теге яктан аткан тавышлар ишетелүгә, ярга чыгып карадым. Сезнең йөгергәнне күрдем. Эшнең нәрсәдә икәнлеген аңладым. Аннан яшереп куйган кимәмә утырып, сезгә ярдәмгә ашыктым. Тегеләр бер-берләренә атышып, сугышып калдылар. Нәрсәдер бүлешәләр иде ахрысы. Рәхмәт, улым. Син мине зур бәладән коткардың, диде Асылгәрәй карт. Балаларым бәхетенәдер инде. Минем дә синең кебек улларым, кызларым бар бит. Инде исән генә була күрсеннәр. Һәм Асылгәрәй карт түзмәде. Бу яхшы кешеләргә үзенең тарихын сөйләп бирде. Үзенең Урал аръягындагы зур татар авылында мулла булып торуын, яңа власть килгәч, бөтен мөлкәтен, йорт-җирләрен тартып алуларын, ишле гаиләсе белән Магниткага сөргенгә сөрелүен әйтте. Үзләренең сөргендә нинди газаплар күрүләрен, ачлыктан һәм авырлыктан берничә баласының үлүен, аннан Магниткадан качуларын ул ачыргаланып сөйләде. Өйдәгеләр аны тетрәнеп, елап тыңладылар. Әдәм баласын бер гаепсезгә нигә болай җәзалауларын алар аңлый алмадылар. Аларга кушылып карт үзе дә елады. Аның бу хәлләр турында кемгә булса да сөйләп йөрәген бушатасы килде. Бу миһербанлы кешеләр аны аңларга тиешләр иде. Менә шулай итеп җәяүләп илгә кайтып барышым минем, дип тәмамлады карт үзенең сүзен. Бер улымны тау арасында бер яхшы кешегә калдырдым. Чөнки баланың артык барлык хәле юк иде. Авырып калды. Хатыным, калган балаларым турында берни дә белмим. Инде Аллаһ Тәгалә аларны мондый явызларга очраудан сакласын. Исән генә була күрсеннәр. Өйдәгеләр булдыра алганча картны юаттылар. Олы юлда мондый хәлнең юклыгын әйттеләр. Мондый кыргый кабиләләр бик тирән урман эшләрендә. Агыйделнең теге ягында гына калган икән инде. Бу якта алар юк икән. Монда очраса да татар авыллары гына очрый икән. Татарлар картка кайда очрасалар да ярдәм итә килделәр. Шуңа күрә юлны курыкмыйча дәвам итәргә булыр, иншаллаһ. Бу таулар әле күп калды микән кайтыр юлда, дип сорады Асылгәрәй карт, тәрәзәдән каралып күренеп торган кыяларга күрсәтеп. Турыга китсәң алар шактый әле, диде Кафия карчык. Юлны Агыйдел буйлап көймәдә төшеп кыскартырга була. Безнекеләр шулай йөри иде. Әмма анда да син бу таулардан бер кая котыла алмыйсың. Аларның бу тирәдә иң күп һәм иң текә урыннары. Әмма сиңа бераз тернәкләнергә кирәк әле, хәзрәт. Мондый сәламәтлек белән юлга чыгарга ярамас. Каныңны чистартырга кирәк. Риза булсаң, мин сине үзем дәвалармын, иншаллаһ. Карт өчен һәр көн кадерле иде. Инде җәйнең уртасы үтеп бара. Аңа көннәр көзгә авышканчы тизрәк Зәйтуганга кайтып җитәргә кирәк.
Яңгырлар башланса, юл авырайыр. Тишек чабата белән ерак китеп булмас. Өс башы да җиңел, көзге көн өчен түгел. Әмма бу хәлдә ярасы бераз төзәлмичә, ерак юлга чыгу да куркыныч. Инде тәкъдирендә шулай язылган икән, бу мәрхәмәтле кешеләр янында бераз тукталыр, форсаттан файдаланып, аларга дин исламны бераз аңлатыр. Һәм Асылгәрәй карт тәвәккәлләп Акбулат авылында калды. Карчык дөрес чамалаган икән. Кургашын агуы канга шактый начар тәэсир иткән булып чыкты. Картның тәне яна башлады. Ярасы янында үлек барлыкка килде. Ашыгыч чаралар күрмәсәң, ахыры начар бетүе дә бар иде. Шуңа күрә бу көннәрдә Кафия карчык аның яныннан китеп тормады. Сөлек салды, ярып начар канны агызды, җәрәхәткә тагы әллә ниләр сөртте, картка әллә ниләр кайнатып эчерде. Бу көннәрдә бер Кафия карчык кына түгел, бөтен авыл юлаучы картның гомере өчен көрәште. Һәркем аңа үзенчә ярдәм итәргә ашыкты. Һәркем бу йортка үзенең иң яхшы ризыгын күтәреп килде, иң изге теләкләрен теләде, картның изге дугасын алды. Асылгәрәй картның алдында балыгы да, тавыгы да, җиләк җимеше дә өелеп торды. Әйтерсеңлә, Аллаһ аңа ач торган көннәре өчен әҗрен бирә. Аңа озын сәфәр алдыннан туктап ял итәргә мөмкинлек тудыра иде. Карт әкренләп тернәкләнә, савыга башлады. Инде таягына таянып, йорт каршына чыгып утыра. Авыл урамнары буйлап йөреп килә. Сарбай бер адымга да оннан калмады. Ул инде карт хуҗасын сагынып өлгергән иде. Дөрес, аның яшь хуҗасы да бик әйбәт кеше. Ул хәзер Сарбайның иң якын дусты. Алар инде аның белән бу тирәдәге бөтен тауларны, урманнарны гизеп чыктылар. Көн сайын су буена төшәләр, балык тоталар, җәнлек аулыйлар. Әмма аңа карап Сарбай карт хуҗасын ташларга уйламый. Һәм ул кая барса да аның артыннан йөгерә. Асылгәрәй карт исә хайран калып авылны күзәтә. Хатын-кызлар гына яшәсә дә, шул кадәр тәртип, пөхтәлек монда. Кешеләре шул хәтле миһербанлы, гади. Үз тырышлыклары белән малын да тоталар, утын печәнен дә әзерлиләр, балта тотып йорт җирләрен дә төзәтәләр. Олы як барысы да намазда. Әмма яшьләр инде тормышка батып баралар. Дөрес, авылда беркем дә уразасын калдырмый икән. Әмма яшь як инде намазны онытыбрак бара. Яшьләрнең күбесендә дини гыйлем юк. Гап-гади нәрсәләрнең дә рәтен белеп бетермиләр. Һәм Асылгәрәй карт биредә торган бер генә сәгатендә әрәмгә уздырмыйча, аларга дин ислам турында сөйләде. Исламча яшәү үрнәген күрсәтте. Халык дөрес гыйлемгә, хак сүзгә бик сусаган булып чыкты. Алар Асылгәрәй картның һәр сүзен күңелләренә сеңдереп бардылар. Әйткәннәрен көн күрештә кулланырга тырыштылар. Алар өс башларын, ризыкларын, күңелләрен тәртипкә китерделәр. Тормышларын һәм үзләрен булдыра алганча ислам кысаларына кертергә тырыштылар. Иң мөһиме, аларның динне өйрәнергә һәм исламча яшәргә теләкләре бар иде. Һәм аларны өйрәтергә әзер торучы юлаучы карт бар иде. Әмма карт өчен тагы да мөһиме, буларның барысында, хәтта артыграгын да Хуҗабикәнең улы Сәүбәнгә өйрәтеп калдыру иде. Азан намаз тәртибендә, җиназа, мәйет белән бәйле эшләрне дә ул авылдагы бердән-бер ират белергә һәм башкарырга тиеш иде. Ни хикмәт, Сәүбән бик зиһенле, тырыш бала булып чыкты. Картның һәр сүзен, һәр гамәлен күңеленә сеңдереп, артыннан кабатлап барды. Әнисенең өйрәтүе буенча намаз дугаларын, аның тәртибен ул инде кечкенәдән белә икән. Ә калганнарын аңа Асылгәрәй карт көне-төне өйрәтте. Сәүбән аны яратып бу яклар гадәте белән картай дип атый. Ягъни карт атай, бабай.
Ул Сәүбәннең үз гомерендә авылларында беренче күргән ир-аты. Чөнки аның әти-әнисендә, бабасында, ул әле әнисе карнында вакытта ук әллә аклар, әллә кызыллар атып чыгып киткән. Алар авылда бер ир-атны да калдырмаганнар. Шуңа күрә ул Акбулатта бердән-бер ир-ат. Асылгәрәй карт та бу авылга очраклы рәвештә килеп чыкмавына ышана. Чөнки аның биредә туктавы тәкъдирдә үк каралган булган. Аның тәкъдирендә шушы авыл халкын дингә өндәү язылган булган. Әмма язмыш аны бу авыл, бу кешеләр белән алга таба да бәйлисен Асылгәрәй карт үзе дә, башкалар да белми иде әле. Аның кабере биредә буласын да, алга таба нәселе шушы авыл белән бәйләнәсен дә беркем белми иде. Картны ерак сәфәргә бөтен авыл әзерләде. Халык бу галим картка инде тәмам ияләнеп беткән. Аны бер дә биредән җибәрәселәре килми иде. Чөнки авыл халкы аксакаллар сүзенә, алар киңәшенә бик мохтаҗ, ятим хәлдә иде. Әмма Асылгәрәй картка да юлга кузгалмыйча булмый. Аның Урал таулары арасына язмыш таратып ташлаган гаиләсен яңадан җыясы бар. Ул аларга кирәк, бик кирәк. Көтеп тора торган гаиләң булмаса, без синең монда гына калуыңны сорар идек, диде Кафия карчык аны юлга әзерләп. Авылда үзең теләгән хатынны никахлап алыр идең. Синдәй затлы кешегә теләсә кайсысы барыр иде. Менә София да җиләк кебек хатын. Ул сиңа үлгәнче тугры хезмәт итәр иде. Баласына ата булыр идең. Әмма үз гаиләңнең, балаларыңның хәле билгесез шул. Бүген син аларга кирәк. Асылгәрәй карт мондый сөйләшүне көтмәгән иде. Рәхмәт, Кафия абыстай, бу сүзләреңә, диде ул. Әлбәттә, София да, бу авылның башка хатын-кызлары да кадер-хөрмәткә лаек. Әмма һәр кемнең үз тормышы, үз язмышы маңгайына язылган шул. Минем өчен дә гаиләм, хатыным изге. Нинди хәлдә дә мин аларны калдыра алмыйм. Рәхәт вакытларда бергә булдык. Инде авырлыкларны да бергә күтәрик. Шулай итеп, Асылгәрәй картны сәфәргә бөтен авыл әзерләде. Кемдер җайлы өс-баш китерде, аяк киеме бирде. Итен ипиен, кипкән җиләк җимешен әзерләде. Картка күтәрергә җиңел дә булырга тиеш. Өенә кайтып җиткәнче ашарына да җитәргә тиеш иде. Өс киеме дә җылы һәм җайлы булырга тиеш. Сәүбән аны агыйдел буенча бераз озата төшә дип килештеләр. Алар башта агыйдел буйлап кимәдә төшәчәкләр иде. Аннан соң Асылгәрәй карт ялгыз гына китәчәк. Сәүбән Урал аръягына кадәр озата барам дисә дә, Асылгәрәй карт моның белән килешмәде. Баланың тормышын куркыныч астына куясы килмәде. Иртәгә китәсе дигән көнне, җомга турында, Асылгәрәй карт бөтен авылны җыеп, урман аланында намаз укытты. Инде җәйнең көзгә ушып барган алтын бер чоры иде. Урманда инде җәйдәге кебек ярсып шауламый, моңсуланып, тынып калган. Тау битләре дә шактый шәрәләнә, ачыла төшкән. Чөнки анда яфраклар иртәрәк коела, үлән иртәрәк корый. Кояшның да җылысы сүрелә төшкән. Тау араларына, үзәнлекләргә хәтле килеп тә җитми. Аның каравы җилгә гайрәт кергән. Урал тауларына инде ул хуҗа булып бара. Тиздән ул бирегә яңгыр болытларын куып китерер. Яңгырга ярып, кары ява башлар, боз төшәр. Урал тауларына бик озакка салкын кыш килер. Аңар чыныгып, аякка басып, тернәкләнеп калырга кирәк. Котырып искән җил давыллар да кузгатырлык, аяктан егарлык булмасын. Әнә алар кыйбла якка карап, бөтен авыл белән намазга басканнар. Алда юлаучы карт Асылгәрәй мулла. Аның артында бу якларда динне дәвам итәчәк Сәүбән бала. Алар артында
татар хатын-кызлары. Алар урман аланына ак җәймәләр җәеп, Асылгәрәй карт артына басып намаз укыйлар. Бу дөньядан газап белән киткән уллары, аталары, бабалары, ир туганнары өчен дуга кылалар. Аллаһтан үзләрен, балаларын, бу авылны, татар милләтен саклавын сорыйлар. Аларның дугалары 7 кат күкләргә барып ирешә һәм мәңгелеккә теркәлеп куела. Иншаллаһ, моннан соң бу җирдә иминлек булыр. Иншаллаһ, аларның кыз балалары башка җирләрдә мөселман татарларга кияүгә чыгып, нәселне саклап калырлар. Иншаллаһ, алар белән бергә бу якларга яңадан дин кайтыр. Алар кара урманнар уртасында да татар булып, мөселман булып яшәүләрен дәвам итәрләр. Иншаллаһ, аларның дугалары белән Урал тауларында татар халкы мәңге яшәр. Икенче көнне бөтен авыл Асылгәрәй картны каекка утыртып озатып калды. Сарбай аның аяк очына тын гына сузылып ятты. Ул тагы ерак юлга чыгуларын аңлый иде. Сәүбән кимәне җай гына Агыйдел уртасына таба борды. Һәм алар йөзеп төшеп киттеләр. Хатын-кызлар яр буена тезелеп басып, кул булгап озатып калдылар. Акбулат авылы борылышта юкка чыкты. Аның урынын тагы кыя таулар басып алды. Агыйдел буйлап шактый озак төштеләр алар. Әле стена кебек басып торган текә кыялар яныннан ышкылып диярлек узып киттеләр. Әле атылып киң үзәнлекләргә барып чыктылар. Асылгәрәй карт бу күренешләргә хайран калып карап барды. Кыя тау араларында Агыйдел гаять тарайды, тирәнәйде, үзәнлекләрдә бөтенләй җәелеп китте. Төбе күренә башлады. Анда-сонда яр буйларында, калкулыкларда авыллар сибелеп калды. Болынлыкларда малларның тыныч кына утлап йөргәннәре күренде. Әйтерсеңлә, дөньяның асты өскә килмәгән, каядыр төрмәләр, сөргөн дә юк, халыкны талаучы яңа власть та юк. Әйтерсеңлә, татарлар борынгы заманнардагы кебек монда тыныч кына яшәп яталар. Биредә гел татарлар яши, шуңа күрә мин бу якларга курыкмыйча төшәм, диде Сәүбән тирә-якка күрсәтеп. Әнә картай, яр буендагы авылларны күрәсеңме? Әнә Сөбханкул, Ишбулат авыллары. Әнә Миндагыл, Киекбай күренеп тора. Кафия әбинең сөйләвенчә, бу тирәдәге татар авыллары Нух пәйгамбәр заманыннан бирле яши икән. Шулай ук безнең авылда. Кайбер татарлар мондагы авылларга Казан урыслар тарафыннан алынгач килеп урнашканнар икән. Ягъни, мондагы татарларга килеп сыенганнар. Минем үземнең Казанны күргәнем юк, әмма безнең нәселне Казаннар дип йөртәләр. Карттайны Казан карты дип, картнәйне Казан карчыгы дип йөрткәннәр. Әни шулай ди. Иншаллаһ, Казанны да күрерсең әле, улым. Башкасында дөнья гел булай бармас, диде Асылгәрәй карт, Сәүбәннең күп белүенә куанып. Татар тарихы әле ул бер Казан белән генә бетми, улым. Кырымнарга, Кавказларга хәтле сузыла. Себер, Әстерхан да татар иле, Сарытау, Мишәр йорты да татарныкы. Анда бүген дә безнең халык яшәп ята. Килер бер көн, милләт әле буларның барысын да күтәрер, искә төшерер, барысын да сөргендә черет алмаслар. Алар тын гына су өстенә карап бардылар. Агыйдел елгасы да, Асылгәрәй карт кебек ничә тау сырты үтеп, инде бирегә хәтле килеп җитә алган. Иң биек тауларның берсе булган Ирәмәлдән, аның әвәләк сыртыннан башланып, 40 сыртны үтеп, ул татар урман далаларына килеп чыга. Агыйдел дә Асылгәрәй карт кебек кояш батышына карап бара. Аларның ил җирләре бер. Әни әйтә, Урал тауларының ике ягында да татарлар яши ди. Минем анда кадәр үк барып җиткәнем юк әле. Безнең Казан әби гел бер бәйт әйтә торган иде. Урал тауының ике ягында аерылып калган татарлар турында. Син беләсеңме аны, картай? Белмим шул, улым. Безнең якларда бар микән ул бәйт? Исеме ничек дисең?
Саксык кошлары турында ул, кышка әйләнгән балалар турында. Саксык бәйете безнең якларда да бик билгеле, улым. Аны белмәгән кеше юктыр. Ә менә аның Урал тауының ике ягында аерылып калган татарлар турында икәнлеген белмидем. Димәк, борынгыдан шулай булган. Малай нидер исенә төшерергә теләгәндәй, шактый вакыт Урал тауларына карап торды. Колагында карт нәйенең моңлы тавышы яңгыраган кебек булды. Күңелендә саксык кошларының фаҗигале язмышы яңгырады. Малай ул бәйтне тыңлаганда гел йылы иде. Аңа урман таулар арасында бәргәләнеп йөргән ул кош балалары бик кызганыч булып тоела иде. Алар бит кошлар түгел, ә каргалган кешеләр. Һәм алар бер кайчан да очраша алмыйлар. Кавышабыз һәм яңадан кешегә әйләнәбез дигәндә генә араларына һәр вакыт биек тау кереп баса. Әнә шул мәчем, шүлгән таулары кебек. Сак та сык дип кычкырабыз. Югалган бездән бәхет, ике арада тау буладыр, кавышабыз дигән вакыт. Таң атып көн яктырса, арабыз ерак торды. Беребез сак дигәндә, беребез сык кычкырды. Ата-ана дөнья куйды, калдык без кошлар булып. Ике якта мәңге калдык. Йөзне яшь белән юып. Сәүбән туктап калды. Аның кирпек очларында әллә идел суы, әллә күз яшьләре җимелде иде. Бәлки ул үзе туган чук атып үтерелгән әти бабаларын, ир туганнарын күз алдына китергәндер. Кара урманнарда атасыз үткән ялгыз тормышын уйлап моңайгандыр. Асылгәрәй картның да күз алдына төрле якка таратып ташланган үз балалары килеп басты. Әйтерсең лә бу борынгы бәет алар турында да иде. Һәм бу фаҗигале сүзләр бөтен милләт турында иде. Шулай, улым, диде Асылгәрәй карт, бераз тын гына баргач. Монда сүз ана каргышы турында гына бармый. Монда сүз тәкъдир каргышы турында да бара кебек. Заманында ниндидер ялгышлар җибәргән өчен милләт балалары тәкъдир тарафыннан каргалган ахры. Әдәм үтә алмаслык таулар артына таратып ташланган. Һәм алар бүгенге көнгә хәтле кавыша, берләшә алмыйча тилмерәләр. Бик гыйбрәтле бәет бу. Узганнар турында булса да, бүгенгә дә карый. Киләчәкне кисәтә. Ул арада Гыйдел кинәт кенә борылды да, туп-туры кояш батышына таба агып китте. Әйтерсең лә туган як үзе ашыгып Асылгәрәй карт каршына килә иде. Моны күргәч, картның сулышлары җиңеләеп китте. Көймәдән төшеп, җәяүләп шул якка торып йөгерерлек булды. Әмма каршында гаскәр кебек биек таулар басып тора иде. Әнә каршыдагы иң биек таулар Үтәмеш һәм Ямантау сыртлары, диде Сәүбән. Әнә уң якта мәчем белән шүлгән кала. Ары таба Олытау, Шарлык, Канчак, Кыбыз, Әзгәрлән, Башалтау, Көмәш, Уйташ, Әвеш, Бәйгетау, Айгыртау, Бурлытау, Каратау. Шул хәтле күпме, дип сорады Асылгәрәй карт, борчылып тирә-ягына карап. Күп әле, картай. Әмма син борчылма, алар арасында үзәнлекләрдә сукмак булырга тиеш. Биредәге халык шуннан йөри ар якка. Кыргый хайваннар юлы ул. Һәм шулай ук атлы сугышчылар юлы да булган. Син курыкма, монда теге кыргый кабиләләр юк инде. Алар Агыйделнең бу ягына чыкмыйлар. Теге якта җир куышларында яшеренеп яталар. Аллага тапшырдык инде, улым, диде Асылгәрәй карт, үзләрен бөтен яктан да чорнап алган биек тауларга карап. Моңа кадәр юлны исән-сау үттем бит, иншаллах. Алдагысында кичәрбез. Яңгырлар гына башланмасын. Коры чакта илгә кайтып җитәргә язсын. Көймә шуып кына киң үзәнлеккә килеп туктады. Иртән иртүк юлга чыксалар да шактый ара үтелгән. Һәм көн дә инде кичке якка ушып бара иде. Инде Сәүбәнгә кире кайтып китәргә кирәк. Тау араларына тәмам караңгы төшкәнче ул авылга кайтып җитәргә тиеш. Асылгәрәй картка да төнгә каршы юлга кузгалмавы хәерле.
Сәүбәннең әйтүенчә, бу тирәдә тау куышлары бик күп икән. Шунда кереп кунар. Уң кул яктагы менә бу Шүлгән авылында бик зур куыш бар. Бүген шунда кереп йокла, карттай, диде Сәүбән шул якка күрсәтеп. Соңгы сугыш вакытында анда 400 кешелек атлы гаскәр качып яткан дип сөйлиләр. Шундый зур ул. Картнәй аны бик борынгы дип сөйли иде. Нух пәйгамбәр заманнарыннан калган дип. Туфаннан соң беренче кешеләр шунда качып яткан икән. Анда әле стенага ясалган рәсемнәр дә бар. Анда төннәрен зур алып кешеләрнең рухлары йөри ди. Иркенрәк вакыт булса, мин дә синең белән калыр идем. Хәзер кайтырга кирәк, карттай. Сау бул, исән сау кайтып җит. Безгә тагы кил. Бөтенләйгә яшәргә кил, бабай. Алар ата белән бала кебек кочаклашып аерылыштылар. Бу вакыт эчендә алар бер-берләренә бик ияләнгәннәр, якынайганнар иде. Ата назын күрмәгән Сәүбән өчен ул карттайы булды. Асылгәрәй карт өчен Сәүбән үз балаларын алыштырды. Аллаһның тәкъдире белән еллар үткәч алар әле тагы очрашачак. Иң якын кешеләр булачак иде. Динне, намазларыңны онытма, улым, диде карт Сәүбәнне кысып кочаклап. Син авылда бердән бер ират. Хәзер диннең рәтен беләсең. Үзеңдә тот, халыкны да шул юлдан чыгармаска тырыш. Акбулат халкы бик әйбәт, ипле халык. Шәт шушы юлдан барырлар. Насип булса күрешербез, иншаллах. Сез хәзер миңа туганнарым кебек якын. Аннан ул кесәсеннән кечкенә бер төен чыгарды. Аны малайга сузды. Моны бик кирәк вакытта гына тотарсың, улым. Кирәгеңә файдаланырсың, диде ул төенчекне малайның учына салып. Сәүбән төенчекне шишеп җибәрде. Анда байып барган кояш нурларында сәер ялтырап, алтын бөртекләре җемелдәшеп яталар иде. Үзеңә кирәк булыр бит, карттай, диде Сәүбән бу хәтле байлыкны алырга да, алмаска да белмичә. Үземә дә кала, улым, борчылма. Алла биргән байлык бу. Барыбызга да җитә. Инде аерылыр вакытта килеп җитте. Сарбай да инде Сәүбәнгә яләнеп беткән иде. Аннан аерыласы килмичә, көймә артыннан яр буйлап шактый чабып барды әле ул. Ул әле таулар арасында ялгыз басып торган Асылгәрәй картка, әле Агыйдел буйлап йөзеп киткән Сәүбәнгә карады. Кайсы белән барырга, кайсы белән калырга белмичә аптырады. Текә яр буена утырып, күккә карап бер улады да, китеп барган яшь дустына карап үксеп бер елады да, Асылгәрәй карт ягына карап чабып китте. Ул аның бер ялгызын ярты юлда ташлап китә алмый иде. Һәм Сарбай карт хуҗасы белән калырга уйлады. Ул арада борылышка кереп, Сәүбән дә күздән югалды. Асылгәрәй карт бүген юлын дәвам итмәскә булды. Сәүбән әйткәнчә, ул төн кунарга тау куышына керде. Тау куышы чыннан да искиткеч зур. Бөтен авылың сыйып бетәрлек иде. Бәлки монда заманында чыннан да авыл булгандыр. Борынгы кешеләр бозлык чырын шушында качып уздырганнардыр. Мәгарә өчен җанландырып шилтерәп чишмә агып ята. Ишәргә юынырга су аяк астында гына. Ул су тау куышы алдында күлләвек булып җыела да, инеш булып Агыйделгә барып төшә. Агыйдел әнә янәшәдә генә чайкалып агып ята. Биредә бөтен елгалар да Агыйделгә барып чыга. Бары тик Агыйделгә генә коя. Агыйдел нәкъ Асылгәрәй кебек Чулман Иделгә ашыга. Аңа инде еракта калмады. Шөкер, юлның күбелеше үтелде инде. Бу уйларыннан Асылгәрәй картка җиңел булып китте. Ул ни әйтсәң дә, инде дөнья читендә түгел иде. Менә бу таулар буйлап тагы бераз атларга да, тагы бераз түзәргә дә, һәм ул аргы якта булачак. Анда инде тоташ үзәнлекләр, яхшы тигез юллар, кешеләр. Уралны үткәч, туган якларына кадәр ул поездда да кайта ала. Чөнки анда инде булай тикшерү булмаячак, иншаллах. Аның әле юллык акчасы бар, кирәк икән алтыны да бар. Әмма ул алтынын ашыгып чыгармас. Ашарга җитәрлек, Аллага шөкер.
Авылда юл кешесенә ни кирәген бик белеп тутырдылар. Инде хәзер сабырлык белән кояш батышына карап атларга да атларга. Бәхетенә картның яралы җилкәсе дә инде авыртмый, җәрәхәте җиләнгән, сөякләре ныгыган, арык тәненә ит кунган иде. Акбулатта аны чын мәгънәсендә яңадан аякка бастырдылар. Яңа тормыш, яңа сулыш бирделәр. Мондый бер катлы, ихлас, изге кешеләр тау араларында гына калгандыр инде мөгаен. Тормышларында нинди зур фаҗигаләр кичерсәләр дә сынмаганнар, явызланмаганнар, кеше булып калганнар. Соңгы вакытта үз тормышын басып киткән авырлыклардан, кайгы-хәсрәттән Асылгәрәй карт үзе дә төшенкелеккә бирелә башлаган иде. Акбулат халкы белән очрашкач, яңадан терелеп киткән кебек булды. Шөкер, тормыш гел карадан гына тормый икән әле. Кара урманнар уртасында булса да яктылык бар икән. Ачык йөзле кешеләр калган икән. Димәк, яхшылыкка өмет бар дигән сүз. Шишмә суы белән тәһарәтен яңартып, Асылгәрәй карт кичке намазын укып куйды. Аннан тау битеннән ылыслы ботаклар җыеп керде. Аларны түшәк итеп җәеп, җайлап йокларга ятты. Сарбай да элеккеге гадәт буенча мәгарә ишеге төбенә сузылып ятты. Аңа хәзер хуҗасын саклау бурычы йөкләнгән иде. Һәм ул монда ятканда бирегә җан иясе үтеп керерлек түгел иде. Асылгәрәй карт кыйблага карап яту белән тирән йокыга китте. Шуны гына көтеп торгандай, аның җанына хәтирә хәбәрләр иңә башлады. Әллә җан тәннән вакытлыча чыгып китеп, үз дөньясында гизә иде. Әллә картка күктән төш хәбәрләр иңә, аңларлык түгел. Ул Зәйтуган авылында, Урал тауларында, Җаек далаларында барысын бер юлы күрә. Барлык балалары, гаиләсе, үткәннәре һәм киләчәге барысы бер юлы аның күз алдыннан үтә. Томан арасыннан үзенә таба атлап килүче кайбер кешеләрне карт инде үзе дә танымый. Кайбер вакыйгаларны белми, чөнки әле алар аның тормышында булмаган, әмма булачак. Бу кешеләр, бу вакыйгалар башка дөньядан, башка тормыштан. Әнә Җаек суы буенда текә ярда зур утар. Утарда 2 катлы таш йорт. Аның тирә-ягы гөлләр, чәчәкләр белән тулы. Дала уртасында ямь-яшел агачлар шаулап утыра. Шул гөлләр арасында ак яулыклы бер карчык йөри. Тукта, бу йорт аның Зәйтугандагы өенә бик охшаган бит. Ак яулыклы хатын Маһинур абыстай кебек. Әмма ул да түгел. Аның нурлы йөзендә кызы Мәрзия чалымнары бар. Әмма ул бала иде бит әле. Аның янында ак чәчле мөлаем карт. Кем соң ул? Аның йөзендә сәүбән чалымнары бар. Әмма ул да үсмер бала гына иде бит әле. Алар янында Асылгәрәй картка һәм Маһинур карчыкка охшаган балалары, оныклары, зур ишле нәсел. Әнә Җаек елгасы буенда күккә биек манара күтәрелә. Аның көмеш ае болытлар арасына кереп югалган. Асылгәрәй картның әле бер кайчанда мондый зур һәм матур мәчетне күргәне юк иде. Һәм мәчетнең эче тышы аның нәселе белән тулган. Әнә ап-ак чәчле Солтан Хаким азан әйтә. Аның артында балалары, оныклары сәҗдәгә тезләнгән. Әнә Гайшәнең балалары һәм оныклары, Рауилнекеләр дә монда, Сабираныкылар да килеп җиткән. Аллаһъяр хәзрәт оныклары, Әхсән мулла балалары, Габдрахман хаҗи нәселе, сөргенгә сөрелгән татар муллаларының зур нәселе, таш тимер арасында зур мәчет төзеп, бер Аллага табыналар. Үле далада да дин исламны дәвам итәләр. Карт бу урынны, бу шәһәрне таный да, танымый да. Ерактан күгелҗем туманга уралып, Урал таулары күренеп тора. Дала белән таулар арасында Җаек елгасы сузылып киткән. Һәм аста тоташ шәһәр, Тимер патшалыгы. Күк йөзенә йөзләгән утлы кара торба төбәлгән.
Домна мишләренең тоташ ялкыныннан җирдә кар эри, күктә кояш томалана. Алар көне-төне ухылдап тимер эретәләр, чуен кыялар. Аларның нигезендә кеше сөякләре агарып ята. Бу таш шәһәр һәм тимер гиганты кеше сөякләре өстенә салынган. Сөргенгә сөрелгән 100 меңләгән татарларның көче белән һәм аларның сөякләре өстенә. Асылгәрәй картның балалары да шунда ята. Әнә кулына бер уч чирәм тотып тезләнеп үлгән Сәгыйте, кирпеч астында калып сытылып үлгән Саҗидәсе, сөрген юлында тифтан үлеп калган төпчеге Рәйсәсе, җаек суыннан агып төшеп барган Гыйлемгәрәе, аларның җаннары менә ничә еллар буш далага төшеп, дуга көтеп йөргән. Менә хәзер бөтен нәсел кыйблага карап сәҗдә кыла, намаз укый, әрвахлар рухына багышлап дуга кыла. Асылгәрәй хәзрәтнең ачтан үлгән балалары дуга белән мәңгегә азыклана. Асылгәрәй хәзрәт шушы ишле нәсел арасыннан үз хәләлен, Маһинур абыстайны эзли. Ләкин ул анда юк. Картның җаны моны күреп үзенә урын таба алмый. Урал таулары арасында бәргәләнә башлый. Ул Урал тауларының әле бер ягына, әле икенче ягына атыла. Менә ул Зәй буйларыннан очып уза, атылып Зәйтуган авылына килеп керә, үз нигезенә килеп тезләнә. Һәм туган туфракка капланган Маһинур абыстайны күрә. Ул бик бетеренгән, яшәү белән үлем арасында басып тора. Шул чиктән үтеп бара. Әмма ул Асылгәрәй хәзрәтне күрмичә китә алмый. Инде күктән рәт-рәт булып тезелеп фәрештәләр төшеп килә. Җигүле агат рәвешендә ак болыт көтеп тора. Маһинур абыстай шуңа утырып, инде мәңгелеккә китәргә тиеш икән. Моны күреп, картның җаны яңадан Урал тауларына атыла. Ул тәнгә килеп керә, картны сискәндереп уята, үзе белән өнди, үз артыннан чакыра. Карт әсәрләнеп күзләрен ача. Аяк астында чишмә челтерәп агып ята. Тау куышына сирпелеп кенә таң яктысы кереп килә. Тышта әллә кошлар сайрый, әллә җил шаулый, әллә кемдер үксеп елый. Бу Асылгәрәй картның күпне күргән җаны шулай сулкылды ахыры. Аның күз алдыннан төнлә күргән төше китмәде. Әле хәләле, әле балалары хәтере буйлап үттеләр. Җаек буйларындагы зур мәчетне күреп карт куанды. Нәселенең анда динне саклап каласын белде. Аллаһы Тәгалә аңа бик хикмәтле нәрсәләр күрсәткән иде. Аларның балалары исән, һәм алар бу җирләрдә мәчетләр торгызачак иде. Төшендә ул аларның шушы иманлы киләчәген күрде. Әмма ул төшендә яшәү белән үлем чиген үтеп баручы хатынын да күрде. Ул инде туган туфракта һәм шунда мәңгегә калырга әзерләнә иде. Ул китеп өлгергәнче Асылгәрәй карт Зәйтуганга кайтып җитәргә тиеш иде. Шуны сорап, карт иртәнге намазыннан соң Аллаһка дуга кылды. Аларга бер-берләренең бәхиллекләрен алып калырга кирәк иде. Ул кояш белән юлга кузгалды. Аның бәхетенә көннәр әле матур тора, аяк асты коры, сукмаклар салынган иде. Сәүбән дә аңа кай тарафка барырга кирәклеген яхшылап өйрәтеп калдырды. Хәер, карт үзе дә инде бу кырыс тауларга яләнеп бара. Аларның тәртибен белә. Әйтерсең лә гомер буе алар арасында яшәгән. Ул хәзер аларның рәвешләреннән аңлый, яшерен сукмакларны бер карау белән таный. Кояшка, җиргә, җилгә карап, барыр юлын билгели ала. Сарбай да үз эшен белеп эшли, бер алдан, бер арттан йөгерә. Карт янына бер җан иясен якын җибәрми. Көне-төне саклап бара. Тауларда исә ул гел алга чыга башлады. Карт яшерен сукмаклар буйлап аның артыннан барды. Урал тауларының бу ягы шактый тыныч. Анда селәүчен кебек йырткыч җанварлар да, кыргый кешеләр дә очрамый иде. Шулай итеп, кайда тау куышларында, кайда елга буйларында кунып, алда торган тау сыртларын исән-сау үтеп, алар тагы берничә көн бардылар. Менеп булмас кебек күренгән Үтәмеш, Капчак, Кыбыз, Ямантау сыртлары инде җиңелеп артта калды. Алардан соң инде таулар тәбәнәкләнә башлады. Гүя алар да
әдәм баласының бер нигә карамастан ярсып алга атлауына тетрәнеп, аның алдында тез чүккәннәр иде. Гүяки бу таулар да аңладылар. Кеше барыбер үз дигәненә ирешәчәк, барыбер алар аша үтәчәк иде. Һәм шулай булды да. Ниһаять, таулар җиңелде, таулар чигенде, таулар бетте. Алда иксез-чиксез тугайлыклар җәелеп ята иде. Карт 40 сыртны үткән иде. Аның алдында әлмәт бөгелмәләргә кадәр җәймәдәй тигез җир җәйрәп ята иде. Карт соңгы тауның итәгенә килеп утырды. Көзге йомшак җил аның ак чәчләрен сыйпап үтте. Кояшның җылы нурлары картның йөзен иркәләде. Җир аның арыган аякларына, тәненә ял бирде. Чишмә суы сусавын басты, җанын тынычландырды. Көч гайрәт өстәде. Бар табигать аның каршында олылап баш иде. Карт бүген җиңүче иде. Ул тауларны, тау кебек авырлыкларны җиңгән иде. Һәм исән калган иде. Һәм буларның барысы өчен дә ул бер Аллаһка рәхмәтләрен әйтеп, дуга кылды. Инде хәзер калган юлны дәвам итәргә кирәк иде. Әнә Сарбай да шуны аңлагандай картның аяк очына килеп утырган. Алар барысын да аңлагандай, шактый вакыт бер-берләренә карап тордылар. Асылгәрәй карт алга таба башка юлдан китәчәк иде. Ул инде калган юлны җәяүләп үтмәс. Поезга чыгар иншаллах. Ул бик теләсә дә Сарбайны үзе белән ала алмас. Ул аны кире тауларга, үз дөньясына җибәрер. Сарбай әдәм баласы кебек акыллы җан иясе. Нишләргә кирәген үзе белер. Теләсә тауларда калыр. Теләсә Ак Булатка Сәүбән янына кайтыр. Инде аларны кыргый кешеләрдән саклар. Авыл халкына тугры хезмәт итәр. Бар, Сарбай, тауларыңа кайт, диде карт күз яшьләрен күрсәтмәскә тырышып. Син барыбер бүреләр нәселеннән бит. Биредәге куллыкны күтәрә алмассың. Сарбай картның сүзләрен аңлагандай, сыры күзләрен текәп аңа озак карап торды. Аннан кинәт кенә борылды да, әкрен генә таулар ягына таба китте. Башта ул салмак кына барды. Аннан йөгерә үк башлады. Әйтерсең лә ул аерылу авырлыгыннан тизрәк качарга тели иде. Менә ул ике араны айырып торган соңгы тау сыртына чабып менде. Соңгы тапкыр түбәнгә, Асылгәрәй карт басып торган үзәнлеккә карады. Карт та урыныннан кузгалмыйча аңа карап тора иде. Сарбай биек кыя башыннан күккә карап үксеп улап җибәрде. Үзәк өзгеч бу тавышта юлаучы карт белән бәхилләшү авазлары да, тауларны җиңү тантанасы да, аерылу ачысы да чагыла иде. Бу дәһшәтле һәм фаҗигале тавыштан таулар тетрәде. Кашкыртлар качты. Тирә-як шомланып тынып калды. Чөнки алар аңлады. Бу тау бүресе тавышы иде. Чөнки Сарбай урам эте түгел, тау бүресе иде. Һәм биредә ул хуҗа иде. Бөтен дөньяга шул исәптән Асылгәрәй картка да шуны аңлатканнан соң, Сарбай кинәт кенә борылды да, ук булып сыртның аръягына атылды. Алда аны җәйрәп яткан Урал таулары, аның әдәм үтә алмаслык 40 сырты, үз дөньясы көтә иде. Һәм ул шуларның каршына ирекле җил булып атылды. Тау араларында йөреп туйгач, бәлки ул яшь дусты Сәүбән янына кайтыр, бәлки карт хуҗасы эзләре буйлап китеп барыр. Әмма ул хәзергә таулар иркендә, Урал тау кочагында патшалык итәчәк. Аларга үзенең тау бүресе икәнлеген исләренә төшерәчәк. Асылгәрәй картны киң үзәнлекләр көтә. Сары иген кырлары, яшел тугайлыклар, бедрә таллы әрәмәләр, куе урманнар, туган як көтә.
Аны алда Зәйтуган көтә, хәләле Маһинур абыстай көтә. Чөнки бу дөньяда һәр кемнең үз юлы, үз дөньясы, үз тормышы иде. Капка артында тавыш көчәйгәннән-көчәя барды. Өйдәгеләр барысы да уянды. Күңелләрен хәвеф һәм борчу басты. Әле барысында да ниндидер яшерен өмет бар иде. Шайтан Шакир эчкән баштан гына котырып алыр да туктар. Карчык кеше белән бәйләнеп йөрмәс дип уйлаганнар иде. Ниндидер мөгъҗиза булыр да, Маһинур карчыкка кагылмаслар, монда калыр дип өметләнгәннәр иде. Алай булып чыкмады. Таң белән инде капка кагалар. Тавышка Гариф җан кияү киенеп чыкты. Авыл советы каравылчысы килгән икән. Шайтан Шакир карчыкка әзерләнеп идарәгә килеп җитәргә кушкан. Инде атлар җигелгән, озатучылар Маһинур абыстайны көтеп торалар икән. Шайтан Шакир бер нинди саботаж булмасын, юкса бөтен гаиләләре белән төяп озатам дигән. Тиз арада җыенырга боерган. Бу хәбәрне көтсәләр дә, аны ишеткәч, өйдәгеләр кара кайгыга төштеләр. Ничек инде үләргә торган карчыкны юлга чыгарасың? Төрмәгә озатасың? Бу мөмкин хәлме? Була торган эшме? Сабира ничек үз анасын үз куллары белән шулай биреп җибәрә алсын? Ул аның урынына үзе Себер китәргә әзер. Тик әнисенә генә кагылмасыннар. Сабира анасын кочып, үксеп елап җибәрде. Ул арада балалар уянып мышкылдап елый башладылар. Өйдә ыгы-зыгы купты. Бары тик Маһинур карчык кына тыныч иде. Ул кызы Сабираны да юатырга тырышты. Борчылма, кызым. Тәкъдирдә ни язган булса, шуны күрербез, диде ул, әкрен генә өс башларын киенеп. Әтиең генә кайтып өлгерә алмады. Гел кайтып керер кебек. Күңелем гел шуны көтә. Аның бу сүзләренә каршы бер нидән дәшмәделәр. Чөнки кайтып керсә, Асылгәрәй картны да шушы хәл көтәсен беләләр иде. Шайтан Шакир хәзер аны кызгын кебек каравыллый. Көтә. Кайтып керсә, тотып алып шунда ук кире сөрәчәк. Ул хәзер бу нәселгә талпан кебек кадалды. Каннарын ичеп бетермичә туктамаячак. Аннан ерак булуын хәерле иде. Маһинур карчык юлга үзе белән бер ни дә алмады. Әйтерсең лә, аларның инде кирәк булмаячагын белә иде. Ул чиста өс башын киде. Тәһарәтен яңартып, иртәнге намазын укып алды. Ул үзенең яңадан сөргөнгә сөреләсенә, яңадан төрмә юлларын үтәсенә һаман ышанып бетми иде. Күз яшьләре белән бергә кушып, иртәнге чәйне эчкәч, юлга кузгалдылар. Аларга мәчет урамына, үзләренең элекке нигезләренә, хәзерге идарәгә барырга кирәк иде. Сабира чайкалып торган әнисен култыклап алды. Гарифҗан кияү кечкенә тиенчеген тотты. Балалар елап арттан иярделәр. Бу хәлне күреп, күрше-күлән капкадан чыкты. Эшнең нәрсәдә икәнен белгәч, барысы да ах итте. Елаша башладылар. Заманында Асылгәрәй хәзрәт белән Маһинур абыстайдан белем алган авыл халкы аларга карата бу хәтле явызлыкны күреп телсез калды. Абыстайның яңадан сөрелү хәбәрен ишеткән кешеләр берәм-берәм мәчет урамына җыела башладылар. Зәйтуган халкы бу хәлләрдән бер дә риза түгел иде. Менә Маһинур абыстайларның төп нигезләренә дә килеп җиттеләр. 2 катлы бу йорт хәзер колхоз кәнсәләре һәм авыл советы итеп үзгәртелгән иде. Аның инделеккеге коты яме киткән, ул буш кызыл өндәмәләр белән тулган колхоз йортына әйләнеп калган. Ишек алдын тутырып үсеп утырган гөл чәчкәләр дә юк. Җәйге чәй ичү урыннары да җимереп ташланган. Заманында сары ком сибелгән сукмакларны ат тизәге баскан. Маһинур карчыкка дигән җигүле ат та инде монда тора. Зата баручылар Бөгелмә төрмәсенә чыгып китәргә әзер. Барысы да Шайтан Шакирның килеп җитүен, әмер биргәнен көтәләр. Ә ул иртәнге чәен эчәргә кайтып киткән. Маһинур абыстай үзе белән мәңгелек алып китәргә теләгәндәй, йотылып тирә-якка карады. Зәйтуган ул әйтерсең лә беренче һәм соңгы тапкыр күрә иде. Анда сөргендә вакытта
Көндә төшләренә кереп тилмерткән Зәйтуган. Зәй суы буендагы ялгыз янкеләр, бедерә таллар, авылны җил давыллардан ышыклап торган сөзәк таулар, тау итәгеннән башланып киткән куе урманнар, яшел әрәмәләр. Алар җаек далаларында да аның күңел түрендә булдылар. Бер генә мизгелгә дә исеннән чыкмадылар. Инде беттем, инде бу дөньядан бөтенләй киттем дигән чакларда да тотып калдылар. Үзләрендә яшәттеләр. Һәм аны бирегә тартып кайтардылар. Зәйтуган бүген аеруча моңлы һәм сагышлы күренә. Яңгырдан соң җирдән җылы пар күтәрелә. Ул ак томанга әйләнеп, әкрен генә авыл өстенә тарала. Инде яр буендагы таллар да, авыл читендәге таулар да күренми башлый. Томан авыл өйләрен, урам тыкрыкларны сарып ала. Сузылып юлларга төшә. Әйтерсең, табигать бу кара эшләрне ак томаны белән булса да каплап куярга, дөнья күзеннән яшерергә тырыша. Карчыкның башы әйләнеп китте, һәм ул янындагы агачка тотынды. Асылгәрәй хәзрәт белән икәүләп утырткан алмагач иде ул. Аның инде алмалары юк, кәүсәсен хайван кимергән. Ботаклары сынып, кайырылып төшкән. Башкалары да шул ук хәлдә. Чөнки монда хәзер хайваннар хуҗа. Шул исәптән ике аяклылары да. Абыстайның данлыклы гөл чәчәкләре урынында шайтан таягы, әрем һәм кычыткан кытыра. Буларны күрмәс өчен Маһинур абыстай әкрен генә үзенең элекке алма бакчасы буйлап китте. Каршысына шул ак томаннар арасыннан берәм-берәм балалары йөгереп килеп чыгарлар кебек тоелды. Рауиле, Сабирасы, Гайшәсе, Гыйлемгәрәе, Сәгыйте, Саҗидәсе, Солтан Хәкиме, Рәйсәсе, Мәрзиясе. Алар артыннан елмаеп аппак чәчле әтиләре, Асылгәрәй карт атлый кебек. Әйтерсең, кыя тау булып, балаларны, гаиләне, Маһинур абыстайны бәлә-казалардан саклап бара. Шул арада арттан ак томан эченнән шайтан Шакирның карлыккан кара тавышы ишетелә. Атлар әзер, кузгалыгыз! Бу куркыныч хәбәр авыл өстендәге көзге яшен булып яшни, кара кайгы булып күкри. Кемдер кычкырып елый башлый, кемдер кычкыра, кемнедер гаеплиләр, кызганалар, каргыйлар. Томан эченнән ярсып кычкырган тавышлар ишетелә. Бирмибез абыстайны, аннан кемгә зыян, ник тиясез аңа? Гөнаһысын кая куярбыз, Алла каршында ни дип җавап бирербез? Зәйтуган халкы Маһинур абыстайны сырып ала. Кемдер бәхилләшә, кемдер җибәрмәскә тырыша, юлына аркылы төшә. Ләкин монда шайтан Шакир да бар бит әле. Аның кулында камчы бар. Теләсә кемне төрмәгә тыгып куярлык власть бар. Зәйтуганга хәзер тулысынча ул хуҗа. Менә ул озак ишүдән күгәреп карлыгып беткән тавыш белән авыл өстенә үкереп җибәрә. Үзегезнең дә сыбыр китәсегез киләме, хайваннар? Бүген үк бу карчык артыннан шунда булырсыз. Мин сезгә күрсәтермен авылда ничек тәртип сакларга. Совет властына каршы барасызмы, контрлар? Ушы кулак калдыклары сезгә кадерлеме? Халык куркып артка чигенде. Маһинур карчык ак томан эчендә бер ялгызы басып калды. Син кыртка утыр тизрәк арбага, дип кычкырды шайтан Шакир. Бу эшне тизрәк тәмамларга ашыгып. Кузгалыгыз, кузгал. Кузгал дип әйттем бит мин. Ул миңгерәеп басып торган Маһинур абыстайны бөтереп алды да арба төбенә ыргытты. Аяк астында җир селкенеп куйды. Күкләр ишелеп авыл өстенә төшә язды. Зәй суы агуыннан туктап калды. Шул чагында шайтан Шакирның үзен дә ниндидер көч җирдән кубарып алды. Һәм ул шәймәлеп ат тоягы астына барып төште.
Моны күреп халык ах итте. Нәрсә булганын аңламый да калдылар. Арбада күккә карап Маһинур абыстай ята. Аның өстенә Хызыр Ильяс кебек аппак карт иелгән иде. Зәйтуган уртасындагы нигездә, ак томан арасында Асылгәрәй карт басып тора иде. Ул арада пычрак арасыннан мүкәләп шайтан Шакир да торып басты. Аның авызыннан кан ага, бите ат тизәгенә буялган. Үзе нидер мөгри, кычкырына иде. Үттерәм, кулактары! Совет властына кул күтәрәсеңме монда кайтып? Төрмәдә эшертәм, юатырам мин сине, нәселеңне корытам, җир белән тигезлим. Ул арада томан арасыннан кемдер аңа тибеп җибәрде. Кемдер тагы китереп өстәде. Шайтан Шакир тәгәрәп баскыч астына ук кирип китте. Һәм ул аннан яңадан күренмәде. Асылгәрәй карт буларның берсен дә күрмәде һәм ишетмәде. Ул Маһинур абыстайның башын беләгенә салган да, аның ирен читләреннән агып чыккан ал тасманы сөртә. Хәләленең зур булып ачылган күзләрендә ул үзенең чагылышын күрә. Әйтерсең лә аның белән бергә үткән бөтен тормышын күрә. Мин синең кайтып җитәсеңне белдем, хәзрәт, ди абыстай, телен чак әйләндереп. Көттем. Әле ярый кайтып өлгердең. Аннан ул авырлык белән генә башын борып, тирә-якка карады. Ул гомеренең соңгы мизгелләрендә улы Солтан Хәкимне эзли иде. Солтан Хәким күренми. Әллә бер хәл булдымы, хәзрәт? Борчылма, әнисе. Ул исән, диде карт аны тизрәк тынычландырырга ашыгып. Мин аны яхшы кешеләр янында калдырдым. Мин Гыйлем Гәрәйне саклый алмадым, әтисе, диде Маһинур абыстай авырлык белән тын алып. Аны качканда ук атып үтерделәр. Кызлар исән булырга тиеш. Алар белән юлда аерылдык. Аларны тотып кире җибәргәннәр. Карчык сүз әйткән саен, аның ирен читләренә ал тасма саркып чыга. Ул күзгә күренеп сүнә бара иде. Әмма соңгы сүзләрен, балалары турында соңгы хәбәрне дә әйтмичә кала алмый. Ул бит хәзрәтен шуның өчен көтте. Карчыгының китеп барганын күргәч, Асылгәрәй картның аяк астында җир селкенеп куйды. Аның гомер иткән хатыны, балаларының газиз анасы бу дөнья читеннән инде үтеп бара иде. Ул арада нидер сизенеп, арба янына Сабира йөгереп килеп җитте. Оныклар җыелышты. Абыстай яткан арбаны авыл халкы сырып алды. Барысы да бу хәлләрдән шашып калган иде. Маһинур абыстайның соңгы мизгелләр кичерүен барысы да аңлаганнар иде. Балаларны сакла, хәзрәт, диде Маһинур абыстай соңга мәнәт итеп. Үзеңне сакла. Мин синнән риза бәхил. Син дә бәхиллегеңне бир. Кичер. Бәхил, әнисе. Мин синнән мең бәхил. Җәннәтләрдә очрашырга насыйп итсен, җаным. Маһинур абыстай аңа озак кына текәлеп карап торды. Ул инде әйтәсе сүзләрен әйтеп бетергән иде. Һәм аның тәкъдирдә язылган гомере беткән иде. Аның соңгы теләге Зәйтуганны кайтып күрү иде. Аллаһ аның бу теләген үтәде. Авылына исән-сау кайтарып җиткерде. Аның соңгы теләге иренең бәхиллеген алу иде. Аллаһ аның бу теләген дә үтәде. Аларны мәңгегә аерылыр алдыннан очраштырды. Аның соңгы теләге Зәйтуган туфрагында күмелү иде. Аллаһ аның бу теләген дә үти. Иншаллаһ. Ул инде төрмә, сөргөн газапларыннан да мәңгегә котылды. Бу авырлыкларны ул инде бер кайчан да күрмәячәк, кичермәячәк. Аны инде хәзер Зәйтуганнан бер кем бер кая куа алмаячак. Шушыларны уйлагач, карчык елмаеп куйды. Аллаһ бөек. Ул ничек язган, шулай була дип уйлап өлгерде. Бу аның
дөньялыкта соңгы уе иде. Иреннәре исә «Ла илаха илляллах» кәлимәсен кабатлады. Бу аның дөньялыкта соңгы сүзләре иде. Авыл өстеннән кыйбла якка таба ак болытлар йөзеп үтте. Бу Маһинур абыстайның дөньялыкта күреп калган соңгы күренеше иде. Ак болытлар аның күзләрендә туктап калдылар. Күк йөзе һәм җир карчыкның соңгы карашына сыеп беткән иде. Һәм ул бу күренешне үзе белән мәңгелеккә алып киткән иде. Асылгәрәй карт әкрен генә аның күзләрен йомдырды. Җигелгән атны борып, Сабираларга алып кайтып киттеләр. Маһинур абыстайны шушыннан соңгы юлга озатачаклар иде. Авыл халкы да ат артыннан иярде. Баскыч астында шайтан Шакир бер үзе бөгәрләнеп ятып калды. Аның атлы арбаны кире борырга батырчылыгы җитмәде. Мәйет аннан көчлерәк булып чыкты. Ул хатынының үле гәүдәсе артыннан башын иеп атлаган Асылгәрәй картны да туктата алмады. Кашкын мулла да аннан көчлерәк булып чыкты. Авыл халкы шайтан Шакирга хәзрәтне туктатырга ирек тә бирмәс иде. Чөнки авылның үзенең язылмаган кануннары, яшәү тәртибе бар. Мәйет кара җиргә кирип ятканчы, барысы да ул дигәнчә булачак. Һәм Асылгәрәй карт кем генә булса да, мулламы ул, каторжникмы, кайткан икән, хатынын үзе күмәргә тиеш иде. Бу вакытта башка законнар туктап тора. Бары тик авылның, милләтнең 100 еллар буе яшәп килгән үз кануннары гына хакимлек итә башлый. Маһинур абыстайны кызы һәм күрше хатыннары җыелып юып, бала кебек ак биләүгә төрделәр. Аның тәненнән, йөзеннән нур түгелеп тора. Ул яңадан элеккеге хәленә, Зәйтугандагы бәхетле чакларына кайткан иде. Әйтерсең лә, ел буе сөргендә авыр газаплар күрмәгән, ачлык авыруларны, югалту фаҗигаләрен белмәгән. Аның йөзендәге илаһи тынычлык башкаларга да тәэсир итте. Алар карчыкның чит җирләрдә ятып калмавына, илгә кайтып үлүенә сөенделәр. Аның инде бүтән теләкләре үтәлгән иде. Ул кызы тарафыннан юылып, кәфенләнеп, Зәйтуган зиратына барып ятарга әзерләнә иде. Зәйтуган зиратында карчыгы өчен каберне Асылгәрәй карт үзе казыды. Җиназаны да үзе укыды. Кабергә дә үз куллары белән төшерде. Маһинур абыстайны затырга бүтән авыл халкы җыелган иде. Аның монда күмелүе, Зәйтуганга бәхиллек бирүе, бәхилләшүе иде. Икенче көнне Асылгәрәй картны карчыгы өчен җигелгән атка утыртып, Бөгелмә төрмәсенә озаттылар. Төнлә авылга кораллы сакчылар килеп җитте һәм таң белән алып та киттеләр. Анда исә хөкем итеп яңадан Урал аръягына Магнитка төрмәсенә җибәрделәр. Урал тауларының 40 сыртын кулына бугау киеп, ул яңадан мал вагоннарында үтте. Бу юлы инде бер ялгыз үтте. Янында гомер иткән хатыны да, балалары да юк иде. Ул туган якларына мең газап белән әйтерсең газиз хатынын күмү өчен генә кайткан иде. Аның белән бәхилләшеп калу өчен ашыккан иде. Анда 40 сыртның аръягында, җаек далаларында аны башка дөнья көтә. Төрмәләре, тимер торбалары, бозлы бараклары, җир асты куышлары белән аны Магнитка көтеп тора иде. Шул ук вакытта анда аны газиз балалары, үлгәннәренең каберләре, рухлары да көтә иде. Шулар хакына булса да ул 40 сыртны яңадан кичәргә, исән калырга, яңадан аякка басарга тиеш иде. Аның гомер аты тагы Урал таулары аша үтеп бара иде.
Таш шәһәрдән шактый читтә, җаекның текә ярында бер утар бар. Көйгән соры далада ул яшел утрауны хәтерләтә. Чөнки анда агачлар шаулап утыра, гөлләр чәчәк ата, чишмәләр челтерәп агып ята. Бу утарда берничә йорт та бар. Алар берсеннән берсе матур, бай һәм зәвыклы итеп эшләнгән. Капка тәрәзәләрдә челтәрле бизәкләр, кыймалар ялт итеп төрле төскә буялган. Һәр бизәктә татар рухы ярылып ята. Әйе, җаек ярындагы бу утарда татарлар яши. Әнә ак яулыгын зурлап татарча бәйләгән бер карчык ишек алдындагы гөл чәчәкләргә су сибеп йөри. Мәрзия абыстай ул. Мәчет ачылышына барганчы намаздан соң гөлләренә су сибеп калдыра. Бүген Магнитка шәһәрендә дөньяда тиңе булмаган мәчет ачылырга тиеш. Халык аны үз акчасына 10 ел салды. Төп чыгымны Асылгәрәй картның нәселе күтәрде. Һәм бүген алар бөтен дөньядан бирегә җыелдылар. Зәйтуганнан, Акбулаттан, Үзәнбаштан, Ташкенттан, Казаннан, Уфадан, Магнитканың үзеннән. Кунакларын алып Мәрзия абыстайда тиздән шунда китәргә тиеш. Мәрзия абыстай әзерләнәләр микән дигәндәй күрше йортларга күз төшерде. Аларда да инде уянганнар, хәрәкәт башланган иде. Бу утарда алар бөтен нәсел бергә җыелып торалар. Әнә Гайша апасының балалары йорты, әнә Солтан Хәкимнекеләр, менә Мәрзия абыстайларның зур йорты. Аларның йорты нәкъ Зәйтугандагы кебек, 2 катлы, җиләк-җимеш бакчалы, гөлләр арасына күмелеп утыра. Әмма Зәй ярында түгел, җаек ярында. Туган нигездән 1000 чакрым ераклыкта, далада. Ул арада өйдән ире Сәүбән дә чыкты. Ул да инде ап-ак чәчле карт. Ә Магниткага килгәндә 15 яшьлек үсмер малай иде бит. Мәрзия әле дә хәтерли. Әтисе Магнитка төрмәсендә 3 ел ятып, алар янына чыккач, иң беренче эш итеп Солтан Хәким белән Сәүбәнне бирегә китертте. Солтан Хәкимне Тимербулат карт үзе китерде. Алар соңыннан да Асылгәрәй хәзрәт белән гомер буе дус булдылар. Солтан Хәким гомер буе аны карттай дип йөртте. Тимербулат карт та аңа үз баласына караган кебек карый иде. Сугыштан соң Тимербулат карт үлеп киткәч, Солтан Хәким аны үз куллары белән юды, кәфенләде, җиназа укып җирләде. Һәм заманалар үзгәргәч, карттайы хөрмәтенә Үзәнбашта мәчеттә салдырды. Хәзер дә аны дугасыннан калдырмый. Мәрзия абыстай әле дә хәтерли. Әтисе төрмәдән кайтыр алдыннан Аллаһяр бабай инде мәрхүм иде. Гайша апасы белән Самат җизниләренә баракта аерым бүлмә бирделәр. Әтисе дә төрмәдән шунда кайтып керде. Ул ишле гаиләнең хуҗасы булды. Ул арада балалар бергәләп үсә тордылар. Кайсы укырга керде, кайсы эшкә урнашты, кайсы армиягә китеп барды. Магнитка да инде үзгәреп, зур шәһәргә әйләнеп бара. Монда эшкә керергә дә, укырга да мөмкинлекләр бар иде. Иң мөһиме, теләге булган кешеләргә заводлар янындагы сөргөн бистәсендә аерым өйләр салып керергә рөхсәт иттеләр. Исән калган татарларның барысы да диярлек үз гаиләсенә алачык булса да әтмәлләп керде. Тимербулат картның ярдәме белән Асылгәрәй карт бистә уртасында агач йорт җиткереп чыкты. Кысан бараклардан соң бу инде аларга җәннәт пичмагы булып күренде. Һәм алар гомер буе шунда яшәделәр. 60-нчы елларда әтиләрен соңгы юлга да шуннан алып киттеләр. Әмма сөргендәгеләр өчен озак еллар төрле чикләүләр яшәп килде. Аларга ауыр вакытта матди ярдәм дә күрсәтмәделәр. Укырга да үзләре теләгән урынга керергә рөхсәт итмәделәр. Шуңа күрә югары белемне дә озак еллар урау юллар аша алырга туры килде. Мәрзия абыстай үзе дә шулай итеп башта Троицк педагогия училищесын тәмамлады. Аннан соң гына Магнитка педагогия институтында читтән торып укый алды.
һәм гомер буе мәктәптә эшләде. Хәзер исә шәһәрнең абыстайы булып йөри. Татар балаларына гарәп теле укыта, халыкны дингә өнди. Сөргенгә сөрелгәннәрне укырга алырга ашыгып тормасалар да, армияга сугышка беренче булып аларны китереп керттеләр. Самат Фин сугышында ук яраланып кайтты. Калган гомерен бер кулсыз үткәрде. Солтан Хәким сугышның башыннан ахырына хәтле эләкте. Сөргенгә сөрелгән, ышанычсыз дип тормадылар. Бу татар баласын утның иң куркыныч урыннарына илтеп тыктылар. Ул берничә тапкыр яраланды, үлемнән калды. Әмма әтисенең дугалары, үзенең ныклы иманы аны исән калдырды. Ул әле сугышка кадәр үк Саматның кече сеңлесе Рабигага өйләнгән иде. Үзе сугыштан кайтышка улы Атлас үсеп җитте. Менә шул Атласның Рөстәм исемле олы улы, ягъни Солтан Хәкимнең оныгы, шушы Магнит даласында дөньяда тиңе булмаган мәчет төзетте. Мәрзия карчык ире Сәүбән белән хәзер шуның ачылышына баралар. Мәрзия абыстай әле дә хәтерли. Сәүбән беренче тапкыр Магниткага Сарбай исемле этен ияртеп килгән иде. Сыры бүрегә охшаган бу эт Асылгәрәй карт белән йылы-йылы чинап очрашкан иде. Әмма Сарбай Магниткада озак түзә алмады. Шәһәрнең урам этләре белән берничә тапкыр канга батып сугышты да, яңадан үзенең Урал тауларына китеп барды. Эт өчен дә ирек кадерле иде шул. Бигрәк тә Сарбай кебек тау бүресенә селенә. Сәүбәнне бирегә китерү белән Асылгәрәй карт аны һөнәр училищесына укырга бирде. Ул аннан берничә елда тимер кыярга өйрәнеп чыкты. Аны тәмамлагач, егетне иң җаваплы урынга, домны миченә куйдылар. Сәүбән шунда эшләп кичке мәктәпне тәмамлады. Аннан читтән торып металлургия институтына барып керде. Шушы тимер заводында Сәүбән гади эшчедән директор ярдәмчесенә хәтле күтәрелде. Гыйлеме һәм әхлагы белән биредә аңа тиңнәр булмады. Алланың рәхмәте, эше бик җаваплы булгач, аны сугышка да алмадылар. Бронь белән калдырдылар. Сугыш елларында улар Мәрзия белән яратышып өйләнештеләр. Сәүбәнгә шунда ук заводтан бер кичкенә бүлмә дә бирделәр. Һәм алар үз тормышлары белән яши башладылар. Бергәләп Акбулатка да кайтып йөрделәр. Исән вакытта әнисе үзе дә бирегә еш килеп йөрде. Әмма бөтенләйгә авылдан китәргә теләмәде. Мәрзия абыстайның 5 баласы да Акбулатны бик ярата. Җәйләрен әтиләренең төп нигезенә кайтып йөриләр. Урал аръягындагы Зәйтуганга караганда, аларга нигәдер Агыйдел буендагы Акбулат якын. Бәлки, Асылгәрәй бабаларының кабере шунда булгангадыр. Бәлки башка сәбәп беләндер. Алар җыелышып Акбулатта бер дигән мәчет җиткерделәр. Ел сайын кайтып Коръән укыталар. Акбулат халкы үзе дә бик дини. Биредә авылга аракы кертмиләр, харам тыелган. Яшәү рәвеше Асылгәрәй карт өйрәтеп калдырганча дәвам итә. Зәйтуганда тормыш башкачарак инде. Анда нишләптер дин яңадан кирип китә алмады. Мулла абыстайларын таш атып куган татар авылы мантымады. Зәйтуганда төп нигездә һаман авыл советы идарәсе. Дөрес, артыннан йөреп, сутлашып аны кире кайтарырга була иде. Әмма авыл халкының яңа идарә салырлык мөмкинлеге юк. Анда хәзер почтада, медпунктта, кыскасы, Зәйтуганның бөтен тормышы Асылгәрәй хәзрәт йортында. Шул хәтле мәҗбүриләп, кан кыстырып төзелгән колхозлар инде беткән. Талыйсы малны җитәкчеләр талап бетергән. Һәм аның урынына фермер хуҗалыклары төзегәннәр. Кыскасы, Зәйтуганның бөтен байлыгы, җир сулары яңадан шайтан Шакир нәселе кулына күчкән. Бу якларга хәзер алар хуҗа булып калган. Шайтан Шакир үзе юкка чыккан. Ниндидер гаебен табып, 37нче елны аның үзендә Магнитка төрмәсенә җибәрәләр. Биредә ул сөргендәге авылдашлары күргән бөтен газапларны, авырлыкларны, мәсхәрәләрне үз башыннан кичерә.
Холкы яман булганга, аны гел эт типкесендә йөртәләр. Кыйналудан башы чыкмый. Тәмам гарипләнеп, сыңар күз белән срогын тутырып кайткач, ул Асылгәрәй картның сөрген бистәсендәге агач өен эзләп табып килгән иде. Мәрзия ул хәлне яхшы хәтерли. Идәнгә тезләнеп, шайтан Шакир Асылгәрәй карттан гафу үтенгән иде. Йылый, башын идәнгә бәрә-бәрә кичерү сораган иде. Асылгәрәй карт шул чакта аңа: "Син Аллаһы Тәгаләдән кичерү сора. Аның алдында тәүбәгә кил", дигән иде. Алар шайтан Шакирны ашатып ишертеп, юллык акча биреп, киендереп озаттылар. Шайтан Шакир Алла алдында тәүбәгә килгәнме, юкмы, анысы билгесез. Әмма ул төрмәдән авылга кайтып җитә алмаган. Аны поезддан Урал таулары арасына атып калдырганнар. Моның сәбәбен дә белүче булмады. Гәүдәсен дә эзләтмәделәр. Кешечә күмүче дә булмагандыр мөгаен. Тәкъдирендә шулай язылган булгач, ул да Урал тауларындагы 40 сыртның берсендә йырткыч җанварларга азык булып ятып калган. 30нчы елларда шайтан Шакирдан качып, Рауил абыйларына кияүгә чыккан Вәсимә җиңги гомерен шул Ташкент якларында яшәп бетерде. Ире сугышта хәбәрсез югалды. Балалары үзбәк арасында төпләнеп калдылар. Укып зур кешеләр булдылар, югалмадылар. Вәсимә җиңги инде күптән гүриясе. Асылгәрәй карт аның үзе белән дә, балалары белән дә бер кайчанда арасын үзмәде. Нәселенә дә шуны васыять итеп калдырды. Ул теге еллар өчен олы килененә үпкә ачу сакламады. Үзенең сөргенгә сөрелүен аннан күрмәде. Чөнки Вәсимә килен шайтан Шакирны ташлап, Рауилгә чыкмаса да, Асылгәрәй хәзрәтнең нәселе барыбер совет төзегән кара исемлектә булган булыр иде. Аларны барыбер авылдан сөргән булырлар иде. Шайтан Шакир шушы режимның себеркесе, әмерләрен үтәүче генә булды. Канлы әмерләр исә аңа югарыдан бирелгән иде. Алар Казаннан гына түгел, Мәскәүнең үзеннән килә иде. Әлбәттә, аны үтәмичә калырга да була иде. Әмма бөтен кеше мондый батырлыкка әзер түгел шул. Шайтан Шакир кебек сәнәктән көрәк булган затсызлар бигрәк тә. Әнә хәзер дә авылны алар сатып алган. Сталин үлгәч, 54нче елның җәендә Мәрзия әтисе һәм ире Сәүбән белән кайтып килде Зәйтуганга. Сәүбән ул вакытта Магниткада инде зур эштә иде. Заводтан махсус машина алып кайттылар. Ул вакытта әле Сабира апалары исән иде. Гарифҗан җизниләре исә сугышта үлеп калган. Туп-туры аларга кайтып төштеләр. Министрлар машинасы Кара Волгада кайтып төшкән Асылгәрәй картны карарга бөтен авыл җыелды. Аларның үз өйләрендә әле һаман колхоз идарәсе, авыл советы иде. Шуңа күрә йөрәк бузып анда кирип тә тормадылар. Мәрзия генә сагынуына түзә алмыйча, нигездәге ак ташларны сыйпап елаган иде. Алар утырткан улмагачлар инде күптән корыган, гөрләп гөлләр үсеп утырган ишек алды такыр җиргә әйләнгән. Мәрзия зәй буена төшеп, бөдрә талларны кычып, үксеп елаган иде. Игезәк туганы Рәйсәнең сөргенгә сөреләсе көнне судан чыкмыйча йөрүен күз алдына китерде. Бармыйм, анда су булмый дип елаган иде мескен. Һәм сөрген юлында, мал вагонында суга тилмереп үлде. Зәйтуганда әниләре рухына яшереп кенә Коръән укытып киткәннәр иде. Ирләр зиратка барып дуга кылдылар. Шул вакытта әтисе Зәйтуган белән дә, хәләленең кабре белән дә мәңгегә хушлашкан булган икән. Ул үзен күмәргә нигәдер Зәйтуганга кайтарырга кушмады. 90 яшендә намазлы Акбулат авылының җылы туфрагына кирип ятты. Кияүе Сәүбән аны үз куллары белән юды, кәфенләде, җиназа укып, үз куллары белән туган авылына җирләде. Асылгәрәй хәзрәт Уралтау араларында, Агыйдел буенда мәңгелеккә ятып калды. Аның үзен сөргенгә сөргән Зәйтуган авылында да, таш төрмәләрендә тоткан Магнитка шәһәрендә дә туфракка иңәсе килмәде. Ул җанына тынычлыкны Урал тауларында тапты.
40 сырт арасына кайтып ятты. Бу аның соңгы теләге иде. Дөрес, 90-нчы еллар уртасында Мәрзия абыстай ире һәм балалары белән Зәйтуганга тагы бер кайтып килде. Сабира апасының балалары иске мәчетне яңадан торгыздылар. Зәйтуганда яңадан мәчет эшли башлады. Бу Асылгәрәй хәзрәт мулла булып торган борынгы таш мәчет иде. Хәзер анда аның оныгы имамлык итә. Ул вакытта да менә шулай бөтен нәсел җыелып, әти-әниләре, кардәшләре рухына Коръән укытканнар, дуга кылганнар иде. Әмма авылда халыкның мәчеткә аз йөрүенә Мәрзия абыстайның җаны бик әрнегән иде. Югыйсә дин тотарга ирек бит. Беркем моның өчен сөргенгә сөрми, төрмәләргә утыртмый. Ә халык дин тотмый. Һәр йортта аракы, һәр йортта телевизор. Авыл халкына хәзер шулар хуҗа. Очлытау буйларында, Алыптау үсләрендә, бакча башларында, чишмә яннарында көне-төне нефть көянтәләре эшләп тора. Зәйтуганның җир майын, йөрәк майын Мәскәү урысларына, Казанның сатлык татарларына ташып тора. Калдык пустыгы шайтан шакирлар нәселенә дә эләгә. Алар биредә шул байлыкны каравыллап торучы. Зәйтуган халкына пычрак тузлы сулар, нефть баскан дегетле елгалар, көйгән кырлар кала. Авылны кырып килгән яман шиш авыруы кала, эчкечелек, караклык, каралык кала. Мәрзия абыстай әтисенең ни өчен үлгәч бирегә күмдермәвен аңлады. Туган җире булса да, аның намассыз туфракта ятасы килмәгән. Үлгәч тә шайтан шакирлар нәселе кулына каласы килмәгән. Ул арада Асылгәрәй хәзрәт утары мәчет ачарга баручы халык белән тулды. Ишле нәсел яшәгән бу авылны халык телендә шулай дип атап йөртәләр. Магнитканың уртасында, Җаек елгасы буенда төзелгән мәчеткә дә Асылгәрәй хәзрәт исеме бирелде. Һәм анда Асылгәрәй хәзрәтнең төпчек улы Солтан Хәким муллалык итә иде. Менә алар унлап машинага төялеп, Җаек аръягына мәчет ачылышына баралар. Монда Рауил белән Сабираның да балалары һәм оныклары бар. Гайшә белән Саматның да ишле нәселе, Солтан Хәкимнекеләр дә, Мәрзия белән Сәүбәннең балалары һәм оныклары да җыелган. Биредә Зәйтуган халкы да, Акбулатныкылар да, Үзәнбаш авылыннан да татарлар килгән. Аларны мәчет янында сөргенгә сөрелгән татарларның ишле нәселе көтә. Язмышларындагы 40 сыртны җиңеп исән калган татарлар. Алар биредә 30 меңләп. Әнә алар диңгез булып, мәчеткә генә сыймыйча, Магнитка урамнарына таралганнар. Җир асты куышларында, бозлы баракларда яшәп, чабатадан шәһәр салган затлы татар нәселе. Аллаһ яр хәзрәт, Асылгәрәй мулла, Әхсән хәзрәт, Мөбәрәкша мулла, Габдрахман хәзрәт, Гариф мулла, Хәлил хәзрәт, Сәгыйд мулла, Госман хәзрәт, Шәмсел Мөхәммәд мулла һәм Магнитка сөргененә сөрелгән меңләгән татар муллаларының балалары, балаларының балалары. Сөргенгә сөрелгәннәрнең 5нче буыны. Аларга 60 ел буе илгә кайтып төпләнергә рөхсәт бирелми. Алар гомер буе сөрелгән хукуксызлар исемлегендә йөриләр. Инде заманалар үзгәреп, аларның намуслы исемнәре акланганда, татарлар шушы таш тимер арасына тамыр җибәреп өлгергән булалар. Уралтауның кыя ташларына тотынып үскән карагайлар кебек, алар да сөргөн җирендә тамыр җибәрәләр һәм яшәп калалар. Өлкән буын һаман иске агач бистәләрдә, үз иләрендә яшәп ята. Яшь буын инде яңа шәһәргә, Җаекның бу ягына күчеп бетә. Бистәләрдә вакытта аларның үз татар мәктәпләре, яшерен мәчетләре, милли театрлары була. Әмма шәһәрнең урыс җитәкчелеге аларны әкренләп юкка чыгара. Заманалар үзгәргәч,
Мәчетләрне татар байлары үзләре салдыра башлый. Ә менә мәктәп ачарга биредәге татарларга барыбер рөхсәт бирмиләр. 50-60 ел буе гел урысча гына укырга мәҗбүр булган сөрелгән татарларга хөкүмәт яңадан ана телләренә кайтырга ирек бирми. Заманында Зәй, Миша, Идел һәм Кама буйларыннан сөрелгән татарлар милливлекне өйләрендә, күңелләрендә булса да сакларга тырышалар. Аларның җырлары гел туган ил турында була. Заманалар үзгәргәч, сөрелгәннәрнең оныклары биредә җирсеп үзләренең үзешчән сәнгать түгәрәкләрен оештыралар. Милли җырлар, милли киемнәр, милли ризыклар аша җаек буенда татар тормышын торгызырга тырышалар. Асыл яр дип аталган милли көйләр түгәрәген теге вакыттагы гармунчы егетнең оныгы җитәкли. Аның үзен дә асыл яр дип атап йөртәләр. Бүген мәчет ачылганнан соң клубта халыкка милли көйләр, бәетләр һәм мөнәҗәтләр кичәсе үткәрәчәкләр. Анда Мәрзия абыстайның оныклары да катнаша. 40 сырт мөнәҗәтен дә бүген алар башкарачак. Шәһәрдә һәр елны хәтер кичәләре уздырыла. Бу явыз Иван Казанны алган октябрь уртасына туры килә. Сөргенгә сөрелгән татарлар өчен урыс Иван белән коммунист Сталин икесе бер дәрәҗәдәге явызлар. Алар тарафыннан газап күргән татарлар бер дәрәҗәдәге шәһитләр. Бу кичәләргә сөргенгә бала вакытта сөрелгән иң карт буын килеп утыра. Мәрзия абыстайлар буыны. Хәзер инде аларга да 80-90 яшь. Солтан Хаким хәзрәт сөргендә үлеп калган муллалар рухына багышлап, ел сайын Коръән мәҗлесләре уздыра. Йөзләгән исемлекне укып чыгуына да сәгатьләр буе бара. Аштан үлгән, кыйналып үлгән, каты газаплардан сөргендә дөнья куйган татар муллалары. Иң авыр вакытларда да диннәрен ташламаган, Аллаһтан өметләрен үзмәгән, балаларына шуны васият итеп әйтеп калдырган татар муллалары. Урыныгыз җәннәттә булсын сезнең. Җаек буйларын тетрәндереп, манарадан азан тавышы яңгырый. Азанны Мәрзия абыстайның Мәккәдә укучы оныга әйтә. 30 000 татар кыйблага карап, җиргә тезләнеп намаз укый. Аларны 60 ел буе тоткын итеп тоткан корымлы таш шәһәр йөзләгән кара торбасы белән, меңләгән урыс марҗасы белән коты чыгып аларга карап тора. Чөнки бу татарлар бирегә иман өчен түгел, тимер өчен куып китерелгән иделәр. Алар көне-төне тау актарып, мәгъдән чыгарырга, утлы мичләр каршында чуен кыярга, дала җилендә йортлар салырга тиешләр иде. Татарлар монда үлгәнче эшләү өчен кол итеп куып китерелгән иде. Ә алар әнә күккә карап азан әйтәләр, җиргә тезләнеп намаз укыйлар, дөньяда тиңе булмаган мәчетләр салалар, Коръән өйрәнәләр, һаман үз телләрендә сөйләшергә тырышалар, үз җырларын җырлыйлар, үз милли ризыкларын ашыйлар, үзара өйләнешәләр, үз тарихларын беләләр, аны кадерләп саклыйлар. Буш далада да мөселман татар булып калу өчен көрәшәләр. Алар җаек далаларында да татар, Урал тауларында да татар, бөтен дөньяда татар булып яшиләр. Ә шәһәргә барыбер татарлар түгел, сөрген коменданты Шишкаловлар һәм Коноваловлар нәселе хуҗа. Миллиард долларлар керем бирүче металлургия комбинатына төрмә начальнигы Гейнманнар нәселе хуҗа. Һәм алар бу байлыкны бер кем белән дә бүлешергә җыенмыйлар. Шул исәптән шушы байлыкны тудырган татарлар белән дә. Югыйсә Россия әсирлектә булган кешеләре өчен Германиядән зур суммада акчалар түләтә. Яһудиләр дә немецларның бугазларына басып, үткәндәге газаплары өчен әҗерен алып яталар. Россия сөргеннәрендә газап күргән татарларга кем әҗерен түләр? Магнитка төзелешендә генә дә әдәм түзә алмаслык сөрген шартларында һәр гаиләдән 3-4 татар кешесе үлде. Алар өчен
кем җавап бирер? Татарлар Россиягә үз сөякләре өстендә металлургия комбинаты һәм шәһәр төзеп бирделәр. Аларга биредә үз ана телләрендә мәктәп ачарга да рөхсәт юк. Югыйсә комбинаттан килгән миллиард долларларга һәр татарга алтыннан йорт салып бирергә булыр иде. Татарча мәктәпләр генә түгел, югары уку йортлары ачарга булыр иде. Биредә мәчетне дә халык үз акчасына салды. Җаек буендагы яңа чиркәү өчен шәһәрнең урыс җитәкчелеге 100 миллион сумга якын акча бүлеп бирде. Биредә татарларның үзләрен, исемнәрен, тарихларын оныттырыр өчен барысы да эшләнә. Татарлар да моны яхшы белә. Үзләрен төрмәдә тоткан бу илдән мәрхәмәт көтми. Алар бары тик үз көчләренә генә таянып яшәргә мәҗбүрләр. Шуңа күрә әнә алар җаекның ике ягыннан, тарихның ике ярыннан бер-берләренә карап торалар. Бер якта күккә тигән мәчет манарасы, икенче якта күкне кара төтен белән каплаган завод трубалары. Бер якта иманлы, затлы, тырыш татар халкы, икенче якта дала тауларны талау өчен килгән кәфер кавым. Ике арада мәңгелектән агып килгән җаек елгасы һәм кыйтгаларны айырып торган Урал таулары. Һәм һәр кем өчен язмышында билгеләп куелган кырык сырт. Һәм татар муллалары артыннан шушы кырык сыртны исән-имин чыгып килүче татар халкы. Милләт бу тарихи чорны исән-имин үтеп өлгерсен иде. Чөнки илгә тагы чекист Кандыбиннар заманы килә. Россиядә яңадан сөрген һәм төрмәләр чоры килә. Һәм бу чорны язмышындагы кырык сыртны иманы ныклар гына исән-имин үтә алачак. Хей, хей, хей! Урал тауларында кырык сырт. Урал тауларына үпкәләмим, язмыш кайларымда кырык сырт. Хей, хей, хей! Урал тауларында кырык сырт. Язмыш кайларыма үпкәләмим, милләт тарихында кырык сырт. Хей, хей, хей!